Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Казан университетының татаристика үзәге татар дөньясы өчен актуаль сөйләшү, кызыклы булган, проблемалы булган сорауларны күтәреп актуаль сөйләшүләрне дәвам итә. Һәм бүгенге тема татар филологиясе, ихтыяҗ һәм мөмкинлекләр дип атала. Әлеге сөйләшүдән Татар информ мәгълүмат үзәге агентлыгы турыдан-туры трансляция оештыручылар безне турыдан-туры Каюм Насыр институтының менә сез аның тавышларында ишеттегез. 7 үзәге Казакъстанның Астана, Кыргызстанның Бишкек, Россиянең Санкт-Петербург, Мәскәү, Екатеринбург, Пенза, Уфа шәһәрләре карый. Дискуссия ирекле форматта бара. Залда менә 2 микрофон шулай залда утыручылар да бу сөйләшүгә кушыла, сорауларын бирә алар. Фикерләрне җиткерергә мөмкин. Инде сөйләшүне башлыйбыз. Татар филологиясе дигәч тә, менә шушы белгечлеккә кайчандыр укып чыккан шәхесләр искә төшә. Һәм менә аларның күбесе бүген безнең шушы федераль университеты залында. Әлбәттә, алар бик күп. Татар дөньясында гына түгел, хәтта инде Россия киңлегендә дә танылган, дөнья күләм танылган шәхесләр бар. Барыгызга да тагын бер тапкыр исәнмесез дибез. Һәм инде бүгенге сөйләшү дискуссиядан бигрәк бәлки менә шушы филологияны данлау, бергә җыелып, бергә күрешү кебегрәк сөйләшү булыр. Чөнки без беләбез, хәзер инде Россия Федерациясендә дә гуманитар өлкәгә елдан-ел игътибар азая бара. Ә менә шушы вазгыятьтә без инде яшь буынны үзебезнең белгечлеккә ниндидер әйдәү, тарту, кызыктыру максатында эшләнә бу сөйләшү. 6-7 ел элек татар филологиясе өлкәсендә зур үзгәрешләр булды. Моны барыбыз да беләбез. Казан дәүләт университеты һәм кайчандыр Татар дәүләт педагогик университетының бергә кушылуы бөтен татар җәмәгатьчелеге өчен ниндидер шау-шулы, шундый шөбһәле бер үзгәреш булды бу. Менә шушы үзгәреш укыту системасына нинди яңалыклар кертте, табыш һәм югалтулар дияргә яратабыз. Менә нинди табыш һәм югалтулар булды. Һәм бу шөбһәле үзгәреш булдымы, әллә инде киресенчә ниндидер яңалыкка, алга омтылырга мөмкинлек бирүче үзгәреш булдымы чынлыкта? Әлфия Шәүкәтовна, бәлки сездән башларбыз. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле студентлар, укытучылар. Сезне үзебезнең Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе киңлекләрендә дип әйтегез, сәламләүебезгә бик шатбыз. Барыгызга да бик зур рәхмәт бүгенге очрашуга килүегез өчен. Мин сезгә кыскача бүгенге көндә безнең яраткан, безне тәрбияләгән һәм без эшли торган, біз яңа буын тәрбияли торган рәсми итеп әйтсәк, татаристика, тюркология югары мәктәбе, безнең телдә татфак ни хәлдә, шул турыда сезгә мәгълүмат биреп үтәсем килә. Инде гүзәл әйтеп үткәнчә, 2011 елда Казан дәүләт университетының һәм Татар дәүләт гуманитар педагогик университетының 2 факультеты кушылып, зур бер үзәк төзелде. Һәм 1 сентябрьдән, 2016 елның 1 сентябрьдән без әйткәнемчә Габдулла Тукай исемендәге татаристика һәм тюркология югары мәктәбе дип аталабыз. Бүгенге көндә бу мәктәптә 662 студент татар теле һәм әдәбияты буенча белем ала. Бу студентлар өстәмә белгечләрдә үзләштерәләр. Ягъни татар теле әдәбиятына өстәп, чит телләр, инглиз теле, кытай теле, төрек теле, гарәп теле өйрәнәләр. Тәрҗемә белеме, информацион технологиялар, журналистика, этнодизайн серләренә төшенәләр һәм кулларына 2 белгечлек бирә торган диплом алып чыгалар. Шунсында әйтеп үтәргә кирәк, бүгенге көндә бездә бик кызыклы магистратура программалары тормышка ашырыла. Филология юнәлешендә мәдәният ара багланышларда төрки телләр, тюркология бузансын, татаристика, педагогик белем бирү юнәлешендә профессионал аралашуда татар теле, татар телен һәм әдәбиятын укытуда заманча технологиялар дигән магистратура программалары безне тәмамлаган студентлар арасында гына түгел, илебезнең төрле почмакларында югары белем алып килгән студентлар өчен дә һәм хәтта чит илләрдән килеп укучылар өчен дә кызыклы. Чит илләрдән дигәндә бүгенге көндә безнең югары мәктәптә татар теле һәм әдәбияты белгечлегендә Казакъстаннан, Үзбәкстаннан, ерак чит илләрдән Төркиядән, Кытайдан килеп укучы студентларыбыз бар һәм һәрберегез беләдер, bundan 1 ел элек Япониядән килеп Юта Хисаяма бездә магистратура тәмамлап китте. Моннан кала тагын татфакта ниләр бар?
6 кафедра эшләй. Татар теле кафедрасы, татар әдәбияты кафедрасы, гомуми тел белеме һәм тюркология кафедрасы, тел ара мәдәният аралашулар кафедрасы. Бу кафедра укытучылары чит телләрне үзебезнең студентларга татар телендә укыта, димәк, рус телен арада чит тел итеп алмыйча белем бирәләр. Һәм тагын бер без инде татаристика дигәч бу киң, монда татар теле әдәбияты белән берлектә сәнгать, мәдәният тәкре, шуңа күрә бездә татаристик һәм мәдәният белеме кафедрасы, дизайн һәм сәнгать кафедрасы бар. Бу кафедраларда үзләренең эшчәнлекләрен татаристика, татар юнәлешендә алып баралар. Һәм әлбәттә бүгенге көндә татфак дигәндә студентларга нинди мөмкинлекләр бирәбез? Әйткәнемчә, кызыклы белгечлекләр, студентларга фән белән шөгыльләнү мөмкинлеге, студентларыбыз конференцияларда катнаша, күп төрле стипендиялар ала, чит илләргә стажировкаларга баралар. Чит илләр белән гомумән фәнни юнәлешләребез ныгый. Төркия, Кытай, Япония, әйтеп үттек, Азәрбайҗан, Казакстан, Кыргызстан, Америка белән бәйләнешләр урнаштырабыз һәм бу илләрдә татар теле, татар әдәбияты белән кызыксыналар. Шулай ук инде бер сүзне башлаганда әйтеп битерим, без бик кызыклы проектлар эшлибез, республика күләмендә проектларыбыз бар, дәүләт телләре программасында кызыклы проектларыбыз бар, ашыгыш лингвистик ярдәм, татарика журналы, шулай ук татар онлайн, ана теле онлайн мәктәбе бездә урнашкан, Каюм Насыйри институты, татар теленә сертификация үзәге барысы да безнең базада, безнең студентлар, безнең укытучылар тарафыннан башкарыла. Һәм башка бик күп бәлки сөйләшү барышында тагын ниндидер сораулар килеп чыгар. Без ул сорауларга да җавап бирергә ризабыз. Кадрлар әзерләү мәсьәләсе, андагы проблемалар һәм башкалар чынында менә бүгенге хәлен бераз гына сез чыгарылыш студентлары дигәндәй төрле өлкәдә эшләүче безнең авыллы дәрәҗәле кешеләр җыелды. Күрдегез бүген ничек яши, сезнең заманда ничек иде? Һәм сез менә беркайчан да үкенү булмадымы? Ни өчен менә мин филологиягә килдем? Нәрсә бирде ул сезгә? Гомумән филолог булу нәрсә бирде сезгә? Әйдәгез инде кемнән? Әйдә Bismillahirrahmanirrahim. Din әһелләре исемсез. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min Яс хәзрәт булам. Татарстан мөфтиятендә дәгъват бүлген җитәкче һәм Апанай мәчетенең имам хатибы. Татар гуманитар педагогика университетын, татар филологиясе факультетын 2006 елда тәмамладым. Һәм мин бик сөендем, бик шатландым. Монда гыйлем алганда, чөнки филолог ул телне генә белүче түгел, ул шулай рухи мирасыбызны да яхшы белүче. Менә монда мин телне һәм рухи мирасыбызны өйрәндем һәм дәресләргә йөргәндә, укытучыларның лекцияларын тыңлаганда шуны аңладым. Безнең рухи мирасыбыз бик бай. Һәм шушы рухи мираска мәхәббәт арты. Һәм шушы мирасны без хәзер халыкка да җиткерергә тырышабыз. Чөнки дин әһелләре көн сайын халык белән эшлиләр, хезмәт итәләр. Хәзерге вакытта мәчетләрдә дә татар телендә вагызлар сөйләнергә тиеш. Җомга вагызлары бары тик татар телендә генә сөйләнә. Һәм шул вагызларда без диннең әһәмияте белән бергә телебезнең байлыгын да җиткерәбез. Мин Аллаһка менә шулай да шушы җомга вакытында гел татар телендә вагызлар укылу, татар телендә шулай бәхәсләр уятты бит. Менә бу каршы чыгучы кешеләргә сезнең җавабыгыз нинди? Монда булай дип әйтергә кирәк. Һәр кеше үз милли телен, үз ана телен, үз гөрвәләтләрен яхшы белергә тиеш. Biz татар булып бу дөньяга килгәнбез икән, без үз телебезне белергә һәм сакларга тиеш. Әлбәттә, бу дин әһелләренең генә вазифасы түгел, һәр кешенең, һәр атаның, һәр ананың вазифасы. Балага шушы телнең әһәмиятен, телнең байлыгын җиткерү. Аллаһка шөкер, менә бүгенге көндә яшьләр дингә тартыла. Менә Апанай мәчетендә 95% татар кешеләре килә.
татар кешеләре йөри һәм яшьләр бик күп. Без ел сайын мәчетебездә dini dərslər үткәрәбез, җәйге курслар үткәрәбез, ислам нигезләре буенча. Менә бу ел да шундый курсларны үткәрергә ниятлибез. Башта ир балаларга, аннары кыз балаларга. Һәм бу ел без бары тик татар телендә генә дәресләр бирергә ниятлибез. Татар телен белгән һәм татарча аңларга теләгән балаларны җыябыз. 40 бала язылды. Һәм шушы курсларда без татар ислам нигезләреннән тыш рухи мирасыбыз турында да сөйлибез. Төрле шәхесләр белән очрашулар уздырабыз, музейларга барабыз. Һәм әти-әниләр бик зур рәхмәт сүзләре җиткерәләр. Балалар да бик яратып киләләр һәм елдан-ел балаларның саны арта бара. Ярый, рәхмәт. Инде университет дигәч, әлбәттә, менә дин ул шундый бер үзенчәлекле агымдыр. Иң беренче чиратта университет ул галимнәр әзерләүче төп уку йорты. Хәзерге Казан федераль университеты. Менә Дамир Исхаков мәсәлән кайчандыр матбугатта язган иде. Татарстан фәннәр академиясенә кергән институтларны карасак, анда инде галимнәр картайып бетте дип. Менә 50 яшьтә булган кеше дә яшь санала дип. Менә Ким Галимович, менә шушы университет, татфак һәм әлеге проблемага сезнең фикерегезне беләсегез килә. Алмаш буын картайып бетте дигәннән башлыйм әле. Хәйр. Күптән түгел институтта бүлек җитәкчеләрен, дирекция, бөтен җитәкчелеккә караган хезмәткәрләрне җыйдык та утырыш башланыр алдыннан карап алдым да иң өлкәне үзем икән дип аптырап карап тордым тагын бер тапкыр. Менә Димәк, бу фикер дөреслеккә туры килми. Фәннәр академиясенә кирип тә карамаган кеше генә шулай дип әйтә. Мен инде икенчедән нәрсә әйтәсем килә. Әлбәттә, безнең бу сөйләшү бик җитди проблема, бик күпләрне борчый торган проблема. Шуңа күрә ул киң пландагы, аның турында көннәр дәвамында, айлар дәвамында сөйләшеп була торгандыр. Әмма ләкин без инде менә баштан ук шулай әйтеп алдык. Без инде аны шушы уку йорты аз дигәндә 44нче елда университетта ачылган татар бүлеген күз алдына китереп, һәм инде бүген инде шушы уку йортындагы факультет, институт шулай итеп күз алдына китереп сөйләшәбез. Әлбәттә, шул университеттагы 44нче елда ачылган бүлек белән параллель рәвештә педагогика университетында да яшәп килде. Татар бүлеге, татар группалары, ул инде без ул вакытта бөтенесен бер итеп карый идек инде. Әмма ләкин кайсы нәрсә белән, нинди юнәлеш белән шөгыльләнә. Мен инде монда татар бүлеген иң күптәнрәк тамамлаган кешеләрнең берседер. Әлбәттә, инде Хатип абыйлар монда утыра, тагын кемнәр, алар инде бигрәк тә шул теге беренче көннәрдән үк. Бүгенге көндә инде безгә карарга кирәктер. Менә бер буын эчендә татар филологиясына мөнәсәбәт, гомумән дәүләтнең, хөкүмәтнең әлеге мәсьәләгә мөнәсәбәтен күрергә була. Аның яңа башланган чорын күз алдына китерүчеләр бар бүген. Ныклап торып чәчәк аткан чорын күз алдына китерә алабыз. Аның төлке кайсын чәчәк аткан дип атырга, мен инде әйтик, без укыган чордагы елына берәр группа алалар иде. 25 кеше укырга. Ул вакытмы чәчәк аткан чоры, андагы укып чыккан кешеләрнең халыкка, милләткә биргән кешеләрен карасак, аларның дәрәҗәләрен карасак, аларның татар дөньясында тоткан урынын карасак, ул вакыт чәчәк аткан чормы. Яңадан инде сан ягыннан без 90нчы еллар башыннан сан ягыннан үсеп киттек. Ул чорны да атарга була, чәчәк аткан чоры дип сан ягыннан алып карасак. Бик күп этапларны узганбыз икән шушы бер кеше гомер ичендә, хәтта инде бер кеше гомере дә түгел. Бүген нинди хәлдә? Һәм гомумән татар филологиясына мөнәсәбәт нинди, һәм без үзебез нинди хәлдә бүген? Шушы турда безгә инде киңрәк планда алып сөйләшергә кирәктер. Һич кенә дә
şuşu bina, şuşu oku yurtu bilen şeklenmiş. Elbette her birisinin anın özünün orunu var, özünün mühimligi var. Meni de aytırdım, hükümet tarafından, devlet tarafından, devletin ministerlikleri tarafından bugünkü günde münasebet nindi hem ni derecede hükümet güç salar şu meselege. Bizim de Rusya koleminde barı tikşulaygına karaya alabız. Anın barıydı etkenimşe Sovet çırı, ondan sonra gitti 80'li yıllar ahırından köpmedir vakitta indi nulevые deb aytamiz, 2000'li yıllar başının qaysısına kadar kelemiz. Şol vakit idi, bugün dünya o'zgardi. Mana şu yaklap kelip qararga kerakdir her учреждение, her yönelişi yagından. Endi Fenler Akademiyasi turunda söz bolsa, biz okuganda filial degan söz var idi. Mana filialga kirdim eli, mana filialda şunun bilan shug'ullanalar, mana filial narsa ayta turgandir filial galimlari degan söz var idi. Ol endi mana yag'ni men bugün ishlagan til adabiyat ul vaqtdagi tarix instituti. Biz nindi halda bugün? Men endi aytdim Fenler Akademiyasi ham g'umman hükümetinin, devletinin münasebeti fenge. Anı iki yaklap kararga bula. Rusya kolemindagi g'umman fenge, humanitar fenge münasebet haminde anın maddi yaktan yakın kilo işgakı meselesi ul elbette şartlandırılık, elbette kanagatlanırlık, elbette biz göz aldına kitirgen tırışkan bizim üplengen derecede tugul. İkinci yaklap, devletinin Tataristan'ın münasebetin karasa, Tataristan'ın İçki siyasetin qarasak, Magarif Ministerliği aşa, Medeniyet Ministerliği aşa, andağı devlet programmalar hem başka. Bugünkü gündeki kadar derecedeki ihtibar bir qaşanda yok idi. Menen şuşulay aytып beyali alam, bugün başka meseleler kelip çıkar, başka problemalar var. O problemalar endi bizning o'tgan yo'limiz bilan aytganda kecha 3-chi kun ishlagan, ishlab bitirmagan ishlarimiz bilan beyli. Bugünkü gündeki halni men endi birozgina balkim ol zatroq qiladilar. Men aytgan kunlar nasıl kelasiz deb. No bugünkü kunda men shulay aytib ko'raman. Öyle mine yaş galimler, bugün bunda oturuşu studentlar. Onlar belki indi çıkarılır kurslarında 4-nji ya ise magistraturаны tamamlaylar. Mine nerseге kızıgıp galimlikке kelirge tiyişler. Yani mine şu dünyaga, fenni dünyaga. Yaşlar meselesinde de aytib ketesim kela, endi şunlap turib aytdim. Men endi mine pensiya yaşına tabarak bara turgan kişi bugünkü kunda mening yaşdagilar institutda ko'p tugul. Yaşlar pek ko'p. Bulik yetakchilari 30 yaş, 35, 40, 30 bilan 40 arasındagi 90% şu yaşdagi yoshlar bo'lgan. Bulik yetakchilari bo'lib ishlaydilar. Fan kandidatlari, fan doktorlari, alar arasında bizning yazuvchilar da var, kompozitorlarimiz var, başkası var. Mana şu derecede yoshlar. Yoshlar kile. So'nggi 3-4 yil ichida yoshlar bek ko'p keldi. Alar fan bilan shug'ullanadigan g'umman tatar dunyosi bilan o'zbek filologiya deb ataymiz ekan, filologiya endi ani fanda turlicha yo'qin kelalar, aning turli yo'nalishlari var, aning til bilimi var, adabiyot bilimi var, tekstologiya, folklor, xalq ijodi, qo'l yozmalar boshqalar. Ham endi bugungi kunda u so'z san'ati bilan shug'ullanadi. So'z san'atine muhabbat, ham endi o'zi bir dunyo mana shu ning bilan shug'ullanishga tili ekan studentlar. Men endi imtihon oluvda qatnashuvchi kishi bo'larak imtihonlar IT komissiyasi raisi bo'lib hali bu yilda ishlayman. Mening uchun o'zlarine de aytdim, o'qituvchilarga da bugundan ishga olirlik studentlar bor. Bugundan alar bilan olg'a taba ketib bo'ladi. Kelajak ishida mendidir qimishlik beradi. Demak, endi bizning o'qutuv ülkesinde de olg'a ketishimizda bor. Ham endi yoshlar uchun ne uchun qiziq bo'lmoqqa tez. Bizning turkiy dunyo, tatar tili aşa, turkiy dunyoga chiqu, g'umman filolog bo'lu, ol endi g'umman bor yerda o'rtaq til topib bo'laturgan, сөйләшib so'z topib bo'laturgan ham dunyoga qarash. Mana hali yangi shu kunlardagina prezidentimiz Qozog'istonda bo'ldi. Bir shu filologiya masalalari tüp planga qaytib qoladi. Kitobxona masalasi, tag'in endi masala Seyinbeka o'zi bizning Xonbeka ham boshqa. Filologiyadan tashqari boradi. Davlat siyosati turdan turishi shu masala. Mana balki endi ul Tataristonda birozgina boshqacharoqdir, lekin shu yoshlar bilan сөйләшкәнем бар, алар да менә бик икеләнә аспирантураga kirgan. Менә Башкортстанда мен үзем мәсәлән шу филологияны Уфада tamamladım. Ул Башкорт дәүләт университетының татар-рус бүлеге иде инде филология факультетының. Үземнең фәнни җитәкчем белән сөйләшәм. Ничек аспирантларыгыз бармы дим.
Yok de bir kız var idi de şundi менә фәнни әйдә аспирантурага калып мин сезне күрәм бит ничек яшәгәнегезне. Мин бит күрәм сезнең сәгатьләрегезне. Ни өчен мин аспирантурада нәрсә көтәм инде дип. Әйе, Фатих. Апа. Рәхим итегез. Алда гүл кебек. Бит хәзер милләтебезнең, телебезнең язмышы кыл өстендә тора. Һәм шуңа күрә милләтнең теленең язмышы шактый дәрәҗәдә филологиягә бәйләнгән. Һәм шуңа күрә без монда шоматмыйча, хәзер шунда нинди мөһим проблемалар тора, нәрсәләрне хәл итәргә кирәк, шулар турында сөйләшсәк иде. Сезнеңчә ничек? Фатих абый. Әйбәт әйттем, шуңа күрә менә иптәшләр булайрак. Менә мәктәбе, милли мәктәп. Ни дәрәҗәдә безнең? Аннан хәзер татар теле әдәбиятының укытылуы ни дәрәҗәдә? Татарстанның үзендә, Казанда авыр хәлдә. Әгәр дә милли мәгарифе юк икән, ул вакытта аның филологиясе да, башкасы да булмау дәрәҗәсенә килә. İkinciden hәзер безнең кабул итү. Менә монда 600 студент диде Әкрәм Шәүкәтовна. Бит заманында 90-нчы елларны без bir университетта алдык 1000гә як. Менә Тәлгат Әвишне күрим. Ул вакытта декан монда менә шушы нидә утырга тиеш иде. 1000гә якын студент укыды бездә. Аннан хәзер берничә кафедра бар иде. Педагогия институтында, гуманитар институтта. Хәзер без менә шушы фәлән тел кафедрасыннан, фәлән әдәбият кафедрасыннан bir әдәбият кафедрасы калды. Анда да барлы юклы тулы ставкага 10-9 кеше эшли. Бит алар шуны нагрузка аларга 9-100 сәгать аларны фән эшләргә вакыты юк. Менә шушы аннан үзәкләребез бар иде безнең. Чаллыда бар иде, Түбән Камада бар иде. Алар да мискин хәлдә. Әле менә мин бер көн генә булып кайттым. Нидә? Әлбәттә, муниципаль институт бар иде. Татар филологиясе факультеты әйбәт эшләйде. Аны яптылар һәм соңгы чыгарылышы 16 студент бик әйбәт дип язганнар иде. Мин күңелем җылап кайтты. Хәзер ничектер әгәр дә уку йортлары ябыла икән, ул вакытта аларда бераз шушы безнең милли культурны, телне, әдәбиятны, тарихны өйрәнә торган үзәкләр ачырга кирәк түгел микән? Монда фәннәр академиясе карамагындамы, я булмаса университет карамагындамы? Аны монда Чаллыда оештыралар. Әлбәттә, Түбән Камада, башка урыннарда, кыскасында әйтәсе әйберләр күп. Минем үтенечем, хәзер монда без мактанырга килмәдек. Нәрсәләр эшләргә ки монда ниләр яшьләр бар. Başları әйбәт эшли, менә шушыларны әйтсеннәр иде. Игътибарыгызга рәхмәт. Фатих абый мактанырга килмәдек дидек. Без дә без максатыбызны, беренче максатыбызны әйткән идек, чөнки безнең хәзер көз якынлаша, абитуриентларны кызыктырып, менә филология нәрсә бирде, ягъни татпак сезгә нәрсә бирде дигән сорау иде безнең төп сорау. Менә Хатип Исәпов әйтеп китте. Bu 90-нчы елларда ничә кафедра, ничә институт, ничә юнәлеш дип, дөрес 90-нчы елларда, күтәрелеш елларында ул Казанда берничә вуз эшләде, татар филологиясе, татар тел әдәбияты белгечлеге берничә вузда әзерләнде. Ләкин 90-нчы елларда күтәрелеш бит ул 2000-нчы елларга, менә без бер институт булып эшли башлаганчы инде хайран төшкән иде. Заманында шундый килеп җиткән, менә мәсәлән biz bir vuz bulup uyuşkançı Kazan Devlet Üniversitesi, Tatar Devlet Humanitar Pedagog İnstitutu ikisine birge, iki vuz birge 70 büyücü turlarına kişi kabul ettik. Hemen biz birge koşulup 2011 yılına bizden kabul eti arttı. Biz zorrak sonlar aldık Moskova'dan birge koşulup işli başlagandan sonra şuna kadar o vakitte o koşulunun bizge faydası zor buldu. Benim aldığım kuru sıfırlarda özüne aytkanda. Şol sıfırlara qarasak, dürüst kızganış soңғы bir 5-6 yılda, mana şol 11-nji yılda algan biyikliklerini tuta almadık. Bizge yıl sayın Moskov kontrol sonlar dep aytабыз bizden büyücü turunların kimetip keldi. Ol bir yılda uzayınla qaraganda kimirek. Bu bizning uzagına qaraganda bir tugul, bu Tatarstan'a qaraganda bir de tugul. Aytib ketdik ki Muğaminiştirə bugün devletinin humanitar fənlərə qarata münasibətin gerek bu
филология карата мөнәсәбәтен. Менә узган ел гына Мәскәү безнең вузга 70 урын биргән филологиягә, бөтен вузга. Бөтен вуз Казан федераль университеты быел 40 урын алды филологиягә. Бу безгә, Алабугага, бу чит илләр филологиясына, татар филологиясына, рус филологиясына бөтенесенә бергә 40 урын көндезге бүлеккә бу. Менә гади генә әйтеп әйтсәк, санарга килсәк, без моннан 3 еллык 82 урынга алдык көндезге бүлеккә. Узган ел 3-нче ел 79-га, һәм менә бу ел 54 кенә урын калды безнең көндезге бүлектә. Шушы 2 юнәлештә, филология юнәлешендә һәм татар теле әдәбияты укытучылары юнәлешенә. 17-нче елга. Ул 54 урынның да менә бу ел җәй ала торган 54 урынның да без кабул итү дигәч күбрәк теге 11-нче класслар өчен нәкъ бакалавриатта киятен күзәтеп әйтсәк, аның да 35 генә. Без ел филология алабыз. Әйттегез 40 урынның 15-ен менә татар филологиясына алабыз. Һәм татар теле әдәбияты укытучыларына яңадан 20 урын. Анда инде без татар теле әдәбияты һәм инглиз теле, татар теле әдәбияты һәм кытай теле дип алабыз. Дөрес урыннар бик кыска, бик кысылды бу ел. Ләкин менә монда тагын нәрсә әйтеп китәсе килә. Соңгы елларда, соңгы бер 2-3 елда безгә Татарстан хөкүмәте, Татарстан мәгариф министрлыгы бик булышты. Телләр турындагы закон нигезендә узган ел без беренче курска татар теле әдәбияты һәм башлангыч мәктәп укытучыларына 25 урын алдык. Менә бу ел икенче курста укучылар булса, 3-нче ел 15 урын алган идек магистратурага, аннан элек елны яңадан 15 урын магистратурага алган идек. Кызганыч менә бу ел безгә мондый мөмкинлек юк, без урыннарны безгә бирмәделәр һәм шуңа күрә узган ел белән чагыштырганда бу ел абитуриентларга бик катлаулы булачак билгеле. Әйткәнемчә, бакалавриатта бар тик 35 кенә урын калды. Менә шундый вазгыять. Һәм мөмкинлектән файдаланып, менә мин бу мәсьәләне күтәрәсем килә. Башка еллардагы кебек, соңгы бер 3 елда кебек, шушы программа нигезендә, башка программалар нигезендә нидер бер мөмкинлек табып, нәкъ менә татар теле әдәбияты юнәлешендә, педагогик белем бирү юнәлешендә булсын, филологик белем бирү юнәлешендә булсын, берәр мөмкинлеген тапсак, Татарстан Республикасы ярдәмендә, мәгариф министрлыгы ярдәмендә кимендә берәр булып булсак, ул бик зур ярдәм булыр иде. Рәхмәт. Димәк, студентлар саны, абитуриентлар саны азайгач, бу инде укытучыларга да сәгатьләр саны кими дигән сүз. Студентлар саны азаю, укытучылар саны азаю дигән сүз. Менә хәзерге нормативларга карасак, көндезге бүлекнең 12 студентына һәм читтән торып укучы 120 студентка бер укытучы булырга тиеш. Әлеге алай түгел иде. Ул баштарак 10 иде, аңа кадәр бер 5-6 еллык 8 иде. Кайбер юнәлештә бер 4 студентка бер укытучы булган юнәлештә булды безнең. Хәзер бөтен юнәлешләрдә 12 студентка бер укытучы. Шуннан килә менә бу кыскарулар, укытучыларны кыскартулар һәм сәгатьләр саны кыскарулар. Менә Хатип абый шуннан да без 90-нчы елларны гел искә алабыз, улай бит. Матбугатта булсын, тиражлар һәм башка өлкәдә шуннан да ниндидер уяну иде татар әдәбиятына, сәнгатенә, мәдәниятенә, тарихына ниндидер игътибар бөтен җирдән дә. Һәм ничектер башка төрле вазгыять иде. Хәзер үзгәрде һәм шуннан да бәлки чагыштыру ул теге элеккеге үткәннәрне сагыну, искә алу. Әлбәттә, менә бу проблема ул каян киләсең, бу ихтыяҗ булмауның. Бу менә димәк инде без шулай әйе нишлибез инде дип кенә яшәргә тиешмисең. Минем уйлавымча, бу пропаганда булмавында татар филологиясын, татар телен, татар мәдәниятен без укыган заманда без укыдык, потокта 8% кеше һәм шушы 8% кешенең һәрберсе кеше булды. Менә Әлфия апа алдарга бик бирмәс безгә. Шуңа күрә бүгенге көндә әгәр дә инде сез аласыз икән 25 студент, шушы 25 студентның укып чыкканда барысы да кеше булырга тиеш. Ул булырга мөмкин укытучы мәктәптә, яисә шушы университетта, ул булырга мөмкин дәүләт эшендә, ул булырга мөмкин ниндидер хәтта сатуда булырга мөмкин. Ләкин ул булырга тиеш татар телен камил белгән, татарча аралаша, сөйләшә белгән һәм татар телендә үзенең фикерен әйтеп бирә белә торган зәвыклы, зыялы кеше.
Менә шушы, әгәр дә максат булса, минем уйлавымча, монда саннардан, цифрлардан фәтва юктыр. Куркырга кирәкми димәк. Башкалар ничек уйлый? Менә шунда да бит сезнең укыган вакытта гүрләп торган дип сөйлиләр. Шунда да менә бездә Уфада шулай 25-30 кеше укый дип. Хәзер менә шул Уфада 10 студент утыра. Безнең консерваториядә 10 студент утыра. Мин әле шуңа бик ректорга керәм һәр вакыт, ни өчен татар теленә булай гына йөриләр. Мәскәү бирми безгә урыннар бөтенләй татар теле каралмаган консерваториядә. Әле бу безнең менә бу республика игътибары ярдәме белән генә шушы татар теленең берничә сәгате бар дип җавап бирәләр. Гүзәл, менә бер нәрсәгә әйтеп китәсем килә. Без бит менә филологлар гына түгел, һаман да әйткәнемчә татар теле укытучылар да эзләйбез бит инде. Менә минем кулда безнең Мәгариф министрлыгының алган киләсе 7 еллыкка ихтияҗ, татар теле һәм әдәбият укытучыларына ихтияҗ. Мәсәлән, 2021 елда Татарстан Республикасына гына 94 татар теле һәм әдәбият укытучысы кирәк булачак. Менә бу официаль саннар миндә. Шуның 39-ы милли мәктәпләргә, татар телендә укытылган мәктәпләргә. Мин моны өчен 2021 елны алдым. Чөнки менә бу ел укырга кергән балалар 2021 елны тәмамлап, итәчәкләр мәктәпләргә бакалаврлар. Әйткәнемчә, менә бу ел без укытучылар әзерлибез инде 20 кеше алабыз бюджетка, татар теле һәм әдәбияты бүлегенә педагог белем бирүгә һәм шушыңа кушып 15 кеше филологиягә. Булар барысы мәктәпләргә киткән чакта да без бу 94-ның яртысын да каплый алмыйбыз. Әле ничә кеше 100% киткән чакта да беләм укып бетереп. Шуңа күрә кирәк була, димәк, түләүле алырга. Хәзер бәяләр шундый, менә бу ел берничә курска укырга кирәк. Татар бүлегендә укыр өчен дә 100 мең акча түләргә кирәк. Хәзерге вазгыятьтә бу бик кыйммәт билгеле. Шуңа күрә менә бу ягда бар. Андый акчага булса, Бармы андый теләүчеләр? теләүчеләр бармы? Коммерцияле. Безнең башка елларны коммерция бүлегенә укырга килүчеләр бар. Узган елларда 90 меңгә якын иде. Безнең педагогик белем бирү юнәлешенә керде 9 кеше, филологиягә 10, филологиягә 10. Без берәр группа җыялдык түләүле бүлеккә. Бу саннар, менә бу теләүчеләр инде сезнең берсәрәгә безнең юнәлешнең татар филологиясенең никадәр дәрәҗәдә кемнәрдер өчен тәмле, кадерле икән күрсәтә. Шуңа күрә аларга да, алардан булуы да минем уйлавымча без теге куркып сөйли торган вазгыятьне кире кага кебек, минем уйлавымча. Шулай да менә бу статистика һәм инде 21 ел дип бит. Укытучылар саны. Менә Мәгариф министрлыгыннан безнең вәкилебез бар, Илдар Ринатович, Сәмсез Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының басары. Менә димәк, бу менә саннар һәм бүгенге ситуация. Университет бит ул төп белгечләр әзерләүче, шушы татар теле һәм әдәбият укытучылары әзерләүче уку йорты. Монда бәлки Мәгариф министрлыгыннан да, республика җитәкчелегеннән дә тагын да ныграк ярдәм кирәктер, игътибар кирәктер. Бәлки шулайдыр. Хәерле көннәр. Беренче чиратта мин рәхмәт әйтәсем килә бу чарага чакырганыбызга. Икенчедән, монда утыру бераз уңайсыз. Безнең остаз галимнәребез читтә утыра, без монда ничектер укыган елларны искә төшереп, уңайсыз хис итәм үземне. Алар да монда утырырга тиеш кебек. Чөнки татар филологиясенең төп каһарманнары алар. Шуңа күрә аларга бик рәхмәтле. Сез инде мин беренче сорауга кайтасым килә, чөнки сорадыгыз, бөтен кешегә юнәлттегез бу сорауыгызны, татар филологиясе сезнең өчен нәрсә иде ул дип. Мин кыскача гына үз фикеремне җиткерәсем килә бу очракта. Һәм кушу, айыру мәсьәләләренә дә бәлки кагылырмын. Әлбәттә, берничә оешманы бергә кушу уңай күренеш түгел инде ул. Ансын кабул итәргә кирәк. Ләкин сез шуны да күрәсез, без барыбыз да түгәрәк өстәл артына җыелдык. Беребез дә бүгенге вазгыятьне инкар итми, беркем дә татар филологиясендә укыдык без теге бинада, башка шартларда,
бүгінгі татар филологиясы біздің татар филологиясы факультеті түгілін деп айтмаймын. Біз һәр вақыт бұл вазғиятта да бірге ғалимларыбыз белән, радиофиркатчылар белән қолға қол тотышып, ғалимларыбыз белән эшлибез. Инде монда әйтелде, башка юнәлешләр буенча да. Татар филологиясы минем өчен шәхсән ул тормыш кыйбламны билгеләгән урын. Мин бер кайчан да татар филологиясы факультетын инде югары уку йорты диплом бирә торган оешма дип кабул итмәдем. Минем өчен ул милли тормыш кайнап торган урын иде. Һәм аны безнең галимнәребез дә, ул вакытта укыган студентлар да ризалашыр, шулай ди ул. Шуннан да biz анда ничектер уку белән безнең тормыш берләшеп китте. Беркем дә лекция, шәхси тормыш дип аермады. Без гомумән шушы Казанда кайнадык. Һәм ул безгә милли үзаң бирде. Шуңа күрә менә бу милли тормышыбызның, яшәешебезнең кыйбласын билгеләп дип әйтүем бу ничектер купшы сүзләр түгел, бу эшен барлык. Һәм бүгенге көндә дә мин күп мәртәбә моны әйткәнем бар. Безнең татар филологиясы факультеты гомумән татар тормышы өчен, татар яшьләре өчен, татар яшәеше өчен ул кыйбла булырга, милли үзәк булырга тиеш. Без инде радиофиркач белән бу турыда күп мәртәбәләр сөйләшкән идек. Бүгенге көндә дә мин ризалашам. Мәскәү билгеләгән саннар сезнең өчен ул әз, ләкин университетның федераль университет икән исәпкә алырга кирәк. Һәм шундый бер төшенчә бар инде, контрольный цифры прием, аны Мәскәү билгели. Бүгенге көндә Мәскәү нинди саннар белән чыга, университет шул саннар белән эшләргә мәҗбүр. Үз ягыбыздан килгәндә, безнең инде сез ишетеп беләсездер, мәгариф министрыбыз Әңгәмә Абдулфатахов, ул бу мәсьәләләрне университет җитәкчелеге алдында бик кискен куя. Сез аны матбугат чараларында укыйсыздыр, күрәсездер. Ул һәр вакыт милли мәктәб өчен, милли мәгариф өчен кадрларның әзерләнүен һәм дөресен әйткәндә, Хатибова әйтә, милли мәгариф ул безнең барлыгыбыз, яшәешебез ди. Ул бүгенге көндә төп мәсьәлә ди татар халкы өчен. Аның үзәгендә кадрларның булуы, укучыларыбызның, мугалимнәребезнең булуы ята. Шуңа күрә бу мәсьәләне бик кискен куя министрыбыз. Безнең кулдан нәрсә килә? Менә дәүләт программасы кысаларында без шуннан да аерым алганда менә магистрлар әзерләү буенча, соңыннан бакалаврлар әзерләү буенча аерым квоталар бирергә тырыштык. Ләкин шудан аңларга кирәк, дәүләт программасы да ул бик күп юнәлешләрне һәм бик күп чараларны үз эченә алган дәүләт программасы. Анда 170-кә якын чара гына бар. Һәм анда барлык оешмалар да, республиканың төп оешмалары да ул программада катнаша килә. Шуңа күрә дәүләт программасы кысаларында гына кадрлар мәсьәләсен хәл итеп бетереп булмый. Монда тәкъдим аерым, әгәр бу мәсьәлә чыннан да хәл иткеч икән университетыбыз өчен һәм татар филологиясы факультеты тулы канлы яшәргә тиеш икән, татар яшьләренең, татар зыялыларының милли үзәге форматында яшәргә тели икән, һичшиксез республика җитәкчелегенә бәлки мөрәҗәгать итәргәдер, безгә бергәләшеп күбрәк шушы студентларны кабул итү мөмкинлекләр тудыруна һәм бу үзәкнең андый фикерләр дә бар иде, ул президентыбызга да җиткерелгән фикерләр бар. Бу үзәкнең чыннан да тулы канлы татар үзәге форматында яшәвен дәвам итә. Шуңа күрә монда кистереп әйтеп дә булмый, хәл итеп була бу мәсьәләне дип. Чөнки ул мәгариф министрлыгына гына тукталып кала торган мәсьәлә түгел. Шул ук вакытта минем ышануым буенча министрыбыз да бу фикерне һичшиксез хуплаячак. Монда ике куллап бу мәсьәләне хупларга кирәк. Шуны әйтәсем килә. Бүгенге көндә мин нәрсәне күрәм? Менә милли мәгариф мәсьәләләре белән без бик якыннан шөгыльләнәбез. Әле менә бүген генә сәгать 11-дә Дәүләт Советында киңәйтелгән утырыш булды. Менә милли мәгариф мәсьәләләренә багышланган. Һәм дөресен әйткәндә, министрлык югарылыгыннан караганда, бүгенге көндә милли үзаңга ия, туган телен белгән, халкына җаны тәне белән хезмәт итәрдәй кешеләр бу татар филологиясеннән чыккан студентлар. Каян гына, кайсы яктан гына карама, бу шулай. Шуңа күрә мин дөресен әйткәндә, татар филологиясенең максатын бурыч тел белгечләре әзерләү белән генә чикләмәс идем.
һәм аны болай ук теге кабул итеп тә белдерәсем килми, ул халыкка хезмәт итәрдәй белгечләр әзерләү үзәге. Шуңа күрә шәхсән минем фикерем менә шулай. Мин қолдан келгәнне эшләргә әзер. Әгәр сорау миңа юнәлтелгән икән, Мәгариф министрлыгы белән Казан федераль университеты аерым филология һәм мәдәни багланышлар факультеты институты кысаларында безнең менә бу эшчәнлегебезне заклап сөйләргә мөмкин, мин аңа тукталып торасым килми. Чынында менә тәкъдимнәр әйтелә башлады. Безнең 4нче сөйләшү бу. Һәм һәр сөйләшүдән соң без тәкъдимнәрне инде дәүләт оешмаларына, хакимияткә җиткерәбез, рәсми хатлар языла. Һәм алар барып ирешә, хәтта җаваплар да килә. Менә бәйләнеш барлыкка килде. Бүген инде сөйләшү ахырында тагын тәкъдимнәрне конкретлаштырырбыз. Хәзер менә чынында сез дөрес әйттегез, филология бетергән кеше, филолог булган кеше ул төрле өлкәдә эшли. Менә безнең түгәрәк өстәл артында утыручылар да алар төрле өлкәдәге шәхесләр, без махсус шулай чакырдык. Һәм инде хәзер экраннарга күз салып, Рауль Әхмәтшин бу исем инде барыгызга да билгеледер. Рауль Кәримуллович Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Татарстан Республикасының Россия Федерациясында тулы галәтле вәкиле. Әйдәгез аңа сүз бирик. İkinciden, şunday zor dereceli profesörler, doçentler, şimdi söyleşenler, şimdi uğraşanlar, şimdi sen oraya gidersin. Bu ikinciden mık olan için değil. İkinciden, şimdi alan kitaplarına görüp tutup yazışlar, şimdi krede, şimdi orada söyleşensen, şimdi kresin argiyiflarına, şimdi kresin gırgara yazılarına, şimdi kresin bütün yazışlarına, bu hisli en birinci momentler var. Bunu da bütün fakültelerine gösterdiğimden fizika, matematik, biyoloji alanlarında konkret spesialistler разработали ограничения. Татар ülkelerde bu sene bütün bir konuşmalar. Balmuranın sistem yazışlar sayısı açılıp gitti. Çünkü yazışlarına göre bunlar tutup işler şu bizim zor vakit diye. Tiyatro bizim aşımcılarda, spor bizim aşımcılarda. Ondan sonra tanım görünürsen de yine şahıs olarak baştan herhalde ben sportla tezkert gittim. Ondan sonra jangarishlarga kirib ketdim. Chunki apam komsomolga alardan ishga boshladim. Ondan so'ng bütün направление и bütün yerlerde ondan so'ng bu yana ekspeditsiyalar bütün regional aşımcılarda. Ondan so'ng tüge MVD ülkesindeki aralaşmalarında şu tüge jinoyatchilarga qarshi kurashlar anlaşılır sanırsın. Sonra ne bu bizim 5 yıl içinde her bir student bizim dilek olsa formiрует как личность, как şıkkakışını. Sonra ne bu Tatar dili edebiyatı bizim için baştan oldu. Ağıldan çıkanlar kişilerine ayırma. Birinci kursta o zor yılmak eyledi. İkinci, üçüncü kurslarda ben kirlikledim yollağa bölge. Dördüncü kursta ben kirlikledim denizde. Hem Akiyan'dan çıkıp gittim oturmuşta. Çünkü ben bu bütün evrenin bir yaşayandan sonra benim için bu diplom alanında bir Akiyan'da evrendi. Bu fakültetinde, bu institutlarına kişi gerekir. Çünkü bizim bağlarımız okuyor, bizim ırklarımız okuyorlar için bu dil kanunda gerek. Çünkü dil Tatar dilleri takılı biz tüm Türkiye halk dillerine gelip gireriz de benim şular Türkiye'de de bu institutlardan bitirgenden sonra bütün institutlardan bitirgenden sonra ben 40 milyon aralaşsam, 45 yılda burada Türkiye'de şundan bir 20'sinde Tatar dili akılar. Ben rahattan bu halk dili aralaştım. Elmin sayısını buna bilelim de bütün ülkede, Türkiye'den, Arap ülkelerinden, bütün ülkelerden her vakıtta da Tatar dilini bilen kişi
1.5 халык белән иркенләп сөйләшә аралашалар. Хәзер заманаларында татар телендә зур шәһәрләрдә мегаполислар Мәскәүдә белән икедан әйтәмен. Хәзер урынлы возможностьлар бирелгәннән безнең урыс халкы арасында яшәү, дәниләр халкы арасында яшәү. Кем семьяда татар телен әтиәнис белән алар балалар да, аналар да шул алар белән шөгыльләнәдә, алар да шәһәр. Мин гөрүләр әйтәм, аналар да татар сөйләшәләр, Мәскәүдә яшәләр. Матур итеп сөйләшәләр, җырлар белән, шигырьләр белән сөйләшәләр, татар телен үзебез беләбез. Беткән. Без булган кирәк. Булды, рәхмәт. Менә шундый әлбәттә бу кыскартылган вариант безнең инде күрсәтәсебез килде студентларга, булачак абитуриентларга, ягъни дәүләт эшлеклеләре дә бар филологлар арасында һәм безнең арада да шундый кешеләрнең берсе Ринат Валиуллин, Татарстан Республикасының Санкт-Петербургта һәм Ленинград өлкәсендәге даими вәкиле. Шуннан да беренче чиратта мин шушы түгәрәкстәлне оештыручыларга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә инде чыннан да 4нче стель бу безгә күптән кирәк булган икән. Чөнки менә мондагы сөйләшкән сүзләр хәтта инде ул социаль җитәләрдә аеруча бик игътибар белән каралынылды. Турыдан-туры эфирлар булганда мин аеруча беренче түгәрәкстәлне башына кагарлап үзем Питерда утырып карап чыктым. Чыннан да бу безгә менә мондай фикер алышу һәм дә шулай итеп кешеләрне җыйнау кирәк булган. Бу акыл фабрикасы, бу төрле фикерләрне бергә туплау һәм инде бер нәтиҗәләргә чыгу. Чыннан да монда әйтелде, хөкүмәт органнарында бу мондагы тәкъдимнәрдән читтә калмыйлар, чөнки ул безнең өчен дә бик мөһим. Һәм менә мин Илдар Ринатовичның әйткән сүзләренә тулаем кушылып тагын шуңа дисек килә. Бу татфак ул гомумән белгечләр, галимнәр, укытучылар әзерләү генә түгел. Ул зур татар милләтенә, милләтне яратучылар, милләтпәрвәрләр һәм дә шушы милләт дип янып киеп яшәгән кешеләрне әзерләү урынында. Шуннан да ул электә шулай булды, хәзер дә шулай. Менә 90-нчы еллар турында Алмаз инде әйтеп узды. Мин үзем 89-нчы елда кирдек, без группа белән кирдек һәм татфакка керүем дә минем буштан булмады, чөнки 5нче класста укыганда минем кулыма бер китап эләкте. Анда китапның эшләнгән урыны Институт языка, литературы, история ул вакытта, яли һәм шуннан соң әйтәм, менә шушындый белгечлек кайда булса, мин әле вакытта аның фәнни оешма икәнлеген аңлап бетермидем. Әмма ләкин Худайның бирмеше үземә шунда барып киреп, шунда укырга туры килде. Һәм 89-нчы елдагы шушы эмоциональ күтәренкелек дәврен мин әлегә хәтерлим. Без ул вакытта Татарстанның бәйсезлеге өчен һәм дә бүтән шушындый үзебезнең глобаль проблемаларны күтәреп ирек мәйданында берәр атнашында яшәгән вакытларыбыз булды. Һәм менә шушы кәсепнең үзәгендә без идек, ул татфакныклар иде. Аны бетереп чыкканнар, аңа хәтле булуч, аны алдан бетерүчеләр, анда укучылар. Һәм ул әле дә шулай. Чөнки менә шушы ук безнең милли тел турындагы проблемаларны, бүтән проблемаларны кемнәр күтәрәләр, без күтәрәбез, без борчылабыз. Һәм дә шушының төп барлык әйберсен дә без күтәрә алабыз дип мин саныйм. Шуның белән бергә ул татфакта уку үзенә күрә бер зур дөньяда булды. Менә мин үзем бик яхшы хәтерлим. Мөхәммәд абый Мәхди безгә соңгы ел укытканда безнең белән укыды. Һәм аның дәресләренә безнең генә курс килмидер иде. Барлык шушындагы курслар аңа җыйналып, аның дәресләрен тыңлар иде. Һәм менә безнең шушы Диләрә Тумашевалар, безнең менә Мөхтәрәм Хатип абый, ул гомумән Тәлгат абый Галиуллиннар, алар язык кашларыбыз милләтенең без аларны күрдек. Һәм менә хәзер дә татфакта укыган безнең үзебезнең студентларыбыз хәзерге инде милләт ташларын үзләре куллары белән күрә алалар, алар белән аралашалар һәм алар белән турыдан-туры гырылланып алалар. Нәрсә дип әйтәсем килә, менә инде Питердан килгәч мин берничә сүзне үзебезнең турыда да әйтеп китәргә тиеш. Шуннан да менә шушы Радиф Рифкатович, Әлфия Шәүкәтләрнең тырышлыклары белән Каюм Насыр институты хәзерге вакытта бик уңай эшләп китте. Безнең Питерда да ул үзәк эшли. Һәм менә милләт турында әйткәндә менә Рауль Кремич әйтеп узды, ниндидер бер рус мөхитендә милләтне саклау, телне саклау бик авыр дип, әмма ләкин шуның белән бергә безнең менә шушы үзәккә килергә теләк белдерүчеләр күп. Хәтта теләк белдерүчеләр шул дәрәҗәгә җитте. Без ике группаны чәршәмбе һәм шимбә көннәрендә алып барабыз, 3 сәгать дәрес иттереп. Һәм теләүчеләр күп булу сәбәпле аларның кайберләрен инде кертә дә алмадык. Ягъни тел белән кызыксынучылар һәм дә аны өйрәнергә теләүчеләр күп. Алар күбесе бу әйбергә киләләр. Мин аны күп вакытта без катнашчы якларны милләтне бетерү бер аспекты дип әйтәбез. Әмма ләкин шуның белән караганда менә 3-4 шундый мисалны мин әйтә алам.
әйтик, татар кызларына өйләнгән егетләр, рус егетләре киләләр татар телен өйрәнергә, һәм татар егетенә чыккан кызлар, рус кызлары килеп, без татар телен өйрәнәсебез килә, сезгә килергә диләр. Һәм менә нәрсә дип әйтәсем килә, шуннан да безнең җыйнауның да максаты шулдыр. Татфак ул тулы бер дөнья, һәм дә без аны сакларга тиеш. Шуннан да контроль цифрлар алар бардыр, алар булырлар. Әмма ләкин шуның белән бергә үзебезнең яшьләребез арасында, милләтебез арасында эшне алып барсак, бу зур дөньяга бер адымнан без шулай икәнлеген күрсәтергә тиешбез. Рәхмәт сезгә. Әлбәттә, менә бу түгәрәк өстәл артында утыручылар ничектер пассив утырмасагыз иде. Ничектер без айрым бәлки сүз бирергә һәрберегезгә өлгермәсез, ләкин үз фикерегезне әйтеп калырга тырышыгыз, ниндидер сүзгә бәйләнеп кирип китегез, яме? Һәм инде залдагыларда шул микрофоннар ачык, рәхим итеп сорауларыгыз, фикерләрегез, теләк тәкъдимнәрегезне җиткерә аласыз. Менә саклап калырга дидегез дә, шулай да без үзебез генә саклап кала алабызмы? Менә ничек уйлыйсыз? Рамил Тәфатуллин бәлки сүз алыр. Менә Рамил абый, сез артист кеше. Әлбәттә, сәнгать дөньясында да менә филологлар күп икән, менә монда утыралар әле күбесе театр өлкәсендә, эстрадада. Сез ни өчен менә диплом кирәк булганга гына килдегезме сез бу филологиягә? Хәерле көннәр. Сәмсез кадерле милләттәшләр. Мин инде менә шушы матур үзебезнең истәлекле, зур, тарихлы татар бүлегендә иң зак укыган кешедер дип саныйм үземне. Чөнки мин кергән СССР вакытында 87 елда тәмамладым, 96 елда. Шулай туры килде. Гастрольләр белән ничектер. Зак укыдым мин анда. Ләкин шуңа бик сөйләм, чөнки СССР вакытында кергән һәм менә шул яңа капиталистик яңа формациядә тәмамлаганнан соң да менә атаклы, данлыклы үзебезнең укытучыларыбыз исән сау булдылар. Чөнки шәкертнең иң зур бәхете укытучылардан. Белем дәрәҗәсе, укыту дәрәҗәсе икенче иде, таләпчәнлек бөтен яктан да. Аннан соң хакыйкать, әлбәттә, тел язмышы инде турыдан-туры милләт язмышы. Менә Хатип абый әйтеп китте, ул мәсьәлә, ул бүгенге көндә кызганычка каршы зур безнең проблемага әйләнде. Вәкаләтле вәкилнең чыгышыннан менә карадык та, телнең торышын аннан да бәйләргә була. Ничә процент урыс сүзен кыстырды ул? Димәк, бу безнең бер дә мактанырлык статистика түгел. Без аны неологизм дип шулай алынмас сүзләрне шулай әйтәбез бугай. Менә шул алынмас сүзләребезне кулланабыз. Татар телен ничектер киметеп карау дигән шикелле миңа тоела. Аннан соң татар теленең торышы бүгенге көндә миңа калса, әлбәттә 100 ел белән элек чагыштырганда, әлбәттә безнең телебез бик сай. Без аны әйтәбез инде 75% тәшкил иткән гарәп, төрки, фарсы сүзләре дип, ләкин ул безнең телебез булган. Аралашу чарасы буларак та, яшәү рәвеше буларак та үзебезнең татар телебез булган. Бүгенге көндә менә күреп торабыз, 35% урыс һәм башка телебезне тәэмин итә сөйләшүдә. Икенче мәсьәлә сөйләшкәч инде күреп китеп инде. Менә без гадәттә гомумән яратабыз лозунг белән сөйләшергә. Шулай кирәк, шулай тиеш, шулай эшләргә кирәк. Бу инде әлбәттә инде безнең канга сеңгән, ләкин кризис ул миңа калса менә без тудык кризис белән үләчәкбез кризис белән. Кризис һәр вакытта бар ул. Акча җитми, нидер кыскарту бара, оптимизация бара. Менә сорау туарга тиеш. Кем алайса менә ярый без инде мәсьәләне күтәрәбез. Көн кадагына. Ә кем хәл итә шуны? Менә монда безнең тел белгечләре, милләт язмышын борчылып килгән кешеләр кем хәл итә? Димәк, хәл итә торган кешеләр монда утырырга тиеш. Һәм нидер нәтиҗә булырга тиеш сөйләшүдән соң, сөйләшү генә түгел. Рамил абый, мин әйткән идем, нәтиҗәләр без әлбәттә беренчедән мәгариф министрлыгына вәкилләр бар. Алар да бит аны хәл итә алмыйлар, тулысынча. Һәм инде без тәкъдимнәрне бөтен җаваплылык мәгариф министрлыгына калырга охшаган монда. Юк, әйтеп киттем, тәкъдимнәрне без хөкүмәткә һәр вакыт һәр бер сөйләшүдән соң рәсми рәвештә рәсми банкларда җибәрәбез. Бер сорау белән күтәрәбез, сорау буларак. Мәсәлән, 100 ел элек безнең тел проблемасы, милләт проблемасы юк иде.
Милләт проблемасы булган, ләкин башка юнәлештә. Ни өчен тел проблемасы булмаган? Чөнки мәдрәсәләрдә татар телен укытмаганнар. Кирәк түгел ул. Чөнки һәр татар Смагызмыйда. Һәм мәктәпләрне дә Дәүләт карамагында булмаган, әлбәттә, сүздә. Ләкин татар телен ул белү ул табигый хәл иде. Ә безнең хәзер елдан-ел инде арта безнең татар телен проблемасы. Шуна Ә менә сез үзегез заманда бөтенләй татар телен белмәгән дип әйтәләр. Менә ничек өйрәндегез сез? Җан тартмаса да кан тарта диләр. Мин шундый мөхиттә үстем, Казанда, шуңа күрә сөйләшерлек кеше булмаган, әлбәттә. Шуңа мин аның университетка керүемдә камилләштергә телемне, әдәбият белән, гомумән татар дөньясы белән якынайырга тагын Юк. Мин әле кергәндә Зәбай әйтәдер, теге имтиханнарда, ничесен инде менә белмәгәч инде, авылны авыл дип язадыр инде. Бәлки ул Камил Алиуба туры киләдер, авыл дип язу. Ләкин авылны авыл дип язалар инде, әйтү генә ул. Ләкин бит ул бәлки мин шуннар да киләчәккә карап камилләшер безнең Алиуба. Ничек әйтелә, шул язылырга тиеш бит инде ул. Камил телләрдә. Шуннан да менә татар телен саклыйбыз, үстерәбез дибез, дөрес әйттеләр. Безнең үзебездә күп нәрсә тора. Менә бу кризис дибез, кризиста бит гуманитар өлкә ул рухи өлкә кебек. Һәм инде кризистан рух күтәрелә, рух алга бара, ниндидер яңа баскычка күтәрелә диләр. Яһудлар ни өчен шундый акыллы һәм шундый булдыклы диләр? Чөнки алар гомер буена гасырдан гасырга кысканнар, кысырыклаганнар һәм интектергәннәр. Алар шуңа күрә шундый акыллы һәм шундый булдыклы. Бездә шундый булырга тиешмимче. Инде менә бу филология дибез. Нәрсә соң ул филология? Бер караганда менә нәрсә ул? Минем уйлауымча, ул филология сүзе атамасы һәм мөхит булдыручы бер якорь. Филология бит ул тел, сөйләшү, аралашу, кешенең асылы нәрсә? Кешенең асылы, иң беренче асылы аралашуда, сөйләшүдә. Радик Сабиров утыра, нинди мөмкинлекләр бирде филология факультеты шәхсән үзегезгә? Хәерле көн. Идел журналының баш мөхәррире. Менә монда әгәр дә абитуриентлар булса, күп кенә абитуриентлар булса, мин аларга әйтер идем, әгәр дә арагызда шигырь язучылар бар икән, әдәбият белән кызыксынучылар күп икән, гомумән милләт белән янасыз икән, милләтчеләр белән, әлбәттә инде татфакка килегез дип әйтер идем. Һәм бу сүзне бөтен очрашуда әйтергә дә кирәк. Чөнки барыбер филология ул киң төшенчә. Менә мин карап утырдым да, әгәр дә татфаклар булмаса, безнең менә мәктәпләрдә әйтеп тормыйбыз инде, анда аңлашыла. Безнең төп да шул иде, татфакларның укытучылар әзерләү иде. Әлбәттә, милливлекне саклауда төп көчләр шул булды. Инде менә күреп торабыз, мәчетләрдә дә аңлашылды. Кино, театр, режиссер сәнгатендә дә. Менә мин әгәр дә радио, телевидение карасак, әгәр дә радиода Әмир Исламовлар, Нуралиевлар, анда Лейла Ялаловлар эшләмәсә, безнең анда телебез бөтенләй булмас иде. Радиода, телевидениедә Нурания апалар, Миләүшә апалар, Илдар Каямовлар булмаса, белмим, шулай нинди нәтиҗәгә килеп беткән булыр иде. Китап нәшриятын карыйк, гомумән кайсы гына өлкәндә алып барамызак, инде мәгариф министрлыгы менә Илдар Ринатович үзе утыра. Демәк, абитуриентларга әйтергә мөмкин, мәгариф министры урынбасары буласыгыз килсә, татфакка килегез дип. Ходай язмасын. Хәтта менә кызганыч ләззәт, Илдар безнең Хайдаров, хәтта президент аппаратында да безнең үз кешебез утыра. Шуңа күрә теге агент милли саклауда. Менә мин анарга карап тордым, әгәр дә ләззәт булмаса, безнең Казан мэриясе кайчан татарча информациялар биргән булыр иде икән. Юк иде. Безгә дә һәр вакыт русча гына биреп торалар иде. Ниһаять, президент аппаратыннан да безгә пресс-релизлар татарча килә башлады. Мин дә журналистларга әйтеп тә тормыйм, гаеп итмәсеннәр, журфак кытлык, конкуренция безнең мәшһүр татар студентлары өчен барды. Һәм бүгенге көндә дә шулай. Һәм алар югалып та калмыйлар. Менә Вахит абый белән бер көнне сөйләшеп тордык.
Светлана Гигажева килде, мәдәни җомгага бик әйбәт нәрсәләде, ләкин акчалар эштатты да һәм югарак оешмага китте. Югарак кайтмады. Татар, әле менә бүгенге көн студент ул магистратта. Ягъни журналистик факультетка караганда филологларга ныграк таянырга мөмкин. Әлбәттә. Дөрестән дә без укыган заманда ул бигрәк тә күренеп тора иде. Бөтен масса күләм мәгълүмат чараларында эшли иде татар бетергән кешеләр. Журналистика бетергәннәр аркы юкка чыкканнардыр, без аны күрми идек күбесенчә башлыча. Ләкин Татарстан журналларында, республика күләм газетләрдә эшли иде. Нәкъ безнең факультетны бетергән дөрес сөйләм әһелләре, бәлки татарча бездә көчлерәк булгандыр, татарча укыту. Хатыйп абый, ничек уйлыйсыз? Менә ике факультетта да укыттыгыз сез. Әмма Миләүшә Гарифуллин булмаганда икегә ярый. Юк. Мин бит әйтмим, аларда начаррак, бездә яхшырак дип. Ни өчен шулай менә укытучылардан сорыйм. Хатыйп абый, менә сез безгә шундый белемне биреп чыгармасагыз, без бүгенге көндә татар телендә камил сөйләшеп утыра алмас идек, телевидениедә дә, радиода да. Чынлапта без укыган елларда, 90-нчы елларда татфак гөрләп, ниндидер бер милли мәркәзе булып тора иде менә бу татар дөньясының. Менә хәзер дә шулай ул, хәзер дә бар. Менә мәсәлән, мин үзем ни өчен татфакка килдем? Анда Костанай ансамбле бар иде, мин биюче идем. Менә ниндидер бер фактор тартып китерде, шулай бит. Бәлки бүген дә шундый студентларны җәлеп итә торган нәрсәләрдер булдырырга кирәктер. Татар үзәге, бию. Белә ул аны Хатыйп абый белә. Мин дә Хатыйп абый сездә якладым дипломда. Менә шул сез биргән юнәлеш белән бара торган кешеләр без бүгендә. Менә шушы татар филологиясе татфак ул милли мәгариф кенә түгел, бөтен нәрсә шуңа карап тора бит. Милли матбугатта, милли телевидениедә шушыннан әзерләнгән белгечләргә карап тора. Журналистикадан киләләр безгә. Бабовые культурны узаклы мәдәниятлар дип тәрҗемә итәләр. Менә аякларны ләгән киңлегендә аерып басабыз дип тәрҗемә итә минем килгән корреспондентлар. Менә алар белән эшләргә кирәк бит безгә. Ул ләгәнне карыйда таз икәнен менә шулай тәрҗемә итәләр. Менә шушы фактны, аның нигезен алга таба да югалтмаска иде. Бәлки Хатыйп абый әйткәнчә ниндидер үзәкләр булдырыргадыр. 54 урын, 25 урын белән генә мөмкинлек булмаса, түләүле укый алмасалар, ниндидер үзәкләр булдырырга кирәктер. Маликова бик әйбәт язучы иде, мин хөрмәт итәм. Менә ди китаплар чыгарга кирәк ди. Китапны шушындый матур итеп чыгарсаң, ул татар күбәя, татарның дәрәҗәсе арта. Шунда мин әйтәм, Мәдинә ханым, алтын китаплар чыгарсаң да татар мәктәбе юк икән, татар мәгариф, татарча белем алмаган икән, ул аларга китабын кирәк түгел. Шуңа күрә менә монда сүзнең нигезе мин аңа катлап әйтәм. Безнең татарча укый икән, мәгарифе бар икән, ул вакытта аннан хәзер шундый телне белүчеләр, әдәбиятны белүчеләр чыга. Алар әлбәттә белеп тә бетермәс. Алар арасыннан табигый рәвештә үз теләге белән журналистикага да килер, башкасына да килер. Менә нигез шушыны без онытмыйк җәмәгать. Аны әлбәттә нидән инде? Университетта хәзер шушынан Хатип Миннегулов, я булмаса хәзер анда нигә Әлфия Юсупова, Шәүкәтенә, башкаларына безнең дә бәлки өлеш бардыр. Ләкин әгәр дә мәктәптән килә икән, алар инде тел өйрәнү белән генә түгел, алар аның фәнен беләләр, аның тарихын беләләр, башкасын беләләр. Һәм алар инде университетта, элек бит институтта да татарның чын мәгънәсендә белгечләр генә түгел, фидакар затлары, көрәшчеләре булып чыга иде. Менә шундыйлар кирәк. Рәхмәт. Бер генә сөйләп китим әле, монда һәр чыгыш ясаучы әйтә, менә шул елларда укытып гөрләп торды, гөрләп дип, татфак хәзер дә гөрләп тора. Бүгенге көндә менә нинди яхшы зданиедә укыйбыз, менә татфакның актовый залы бу. Безнең татар филологиясе бүлегенең bütün auditoriyaları, bütün bölmelere бүгенге көн талабына җавап бирә торган, җиһазлар белән җиһазландырылган, техника белән җиһазландырылган студентлар килә, конкурс зур, баллар югары. Һәм бүгенге көндә татар филологиясе факультетында театр эшләп килә. Мизгел
Татар театры, халык театры исемен алды ул хәзер. Һәр елына спектакльләр чыгара. Менә бу залда куялар. Ул театрның Тинчурин театрында да куйган бар, Камал театры залында да куйган бар театрларын, телевизорда да күрсәткәннәре бар. Менә bir-iki yıl элек кенә оештырып җибәрдек Татар КВН командасын, Татар Тим. Узган ел караган кешеләр белән Татар Тим командасы, Татар КВН командалары арасында Гран-при алды, беренче урын алды. Быел кызганыч икенче урынны гына алдык. Беренче урынга чыга алмадык. Чөнки Илназ Бах башка командалар өчен чыгыш ясады быел. Һәм яшьлек бию ансамблебез бар. Ona başka ансамбльләргә барышчыларыбыз да бар. Студентларның бүгенге көндә дәресләр катнаша торган урыннары күп. Әлбәттә, иҗат түгәрәгедә бүген эшләп килә. Менә аның җитәкчесе монда Хариса Шилман, Хариса Хатибовны басып тора. Һәр атнада язучылар килә монда. Түгәрәк өстәлләр булып тора. Гөрләп эшләп килә. Һәр елны бер китап чыгаралар үзләренең әсәрләрен, шигырьләрен конкурслар үткәрәбез. Һәм иң мөһиме, бүгенге көндә дә татар филологиясе бүген без аны башкача әйтәбез, татаристик һәм türkologiya югары мәктәбе дип. Ул югары мәктәпнең студентлары бик әйбәт. Укулары әйбәт. Мин башка югары мәктәпләр, башка ниләр белән чагыштырып әйтә алам. Иң аз институттан чыгаручылар безнең югары мәктәптә. Чөнки һәр сессия нәтиҗәләрен карасаң, сессияләре башка югары мәктәпләргә караганда югарырак. Монысын әйтә алар, чөнки акыллы, уңган булган иң чибәр кызлар, иң батыр җегетләр бездә. İstiklal'e eşraf karasızdır, Radyoşuk Katçıkı'da sizde de Bigzur Ahmet, sizne şokırıp hemen kursetip video yazmalar aşağıda yaptırdık durabız. Bu olay deyip eğitim, bu bilesi mi nerse deyip eğitim? Bu ömene gine maktayım size. Bugün de size eğitim, ötkene de eğitim. Gumumen olga tabada Tatar filologiyası şulay milli məğarifine gine tübül, milli turmuşunun nigizi bulup, milli turmuşunun üstürüşü bulup, mene şimdi milletperver, şahıslar terbiyelevşi bulup, Kolsunu ile şimdi buz bulsunu ile deyip, güzellik sıra bir de filologiya sizin için nerse oldu. Mine benim için filologiya ders silevine, ders yazıgına tübül, emine şuşu kıblağızını bilgilevşi uğran. Olga tabada koygasın. Bigzur Ahmet sizge şakırganınız. Жаңағат мында хайырлы күн барыбызга да 90-нчы елларны чагыштырдылар, бүгенге көнне чагыштырдылар. Мен инде 2006-да кирип, 2011-дә тамамлаган кеше буларак әйтим, 2000-нчы елларны да әйтеп тә. Чөнки бүгенге көндә дә менә чагыштырып әйттеләр. Үзләренең хезмәткәрләре турында, төрле даирәдә эшләүчеләр турында безнең елларда да шулай ук. Менә кайсы гына студентны алма, ул вакытта һәм хәзерге вакыттагы сыман билгеле бер бәйгеләр, конкурс бар иде. Сан ягыннан да, калган ягыннан да, ансамбльләре дә, калган мәсьәләләре дә. Ләкин менә шуны әйтәсем килә, билгеле бер дәврләрне чагыштырып кына, Хатип абый әйтмешли кискенләштереп кенә, чәкешттереп кенә, әле һәрбер без үзебезнең шушы мәсьәлә буенча җаваплылыкны төшерү бик җиңел. Бу мәсьәлә буенча без һәрвакыт җаваплы. Менә бүгенге көндә дә минем әйтәсе килә, татпа минем өчен нәрсә икәнлеген, татар филологиясында мин бүгенге көндә үзем Татар Кеңесе башкарма комитетында эшләүче кеше буларак, беренче урынбасар буларак, менә бездән Булат Кадири рәисенә һәм кайсы гына хезмәткәрне карасак та Татар Кеңесенең 90% алар барысы да татар филологиясе белән бәйле, укып бетергән, кемдер магистратура, аспирантура, билгеле бер белгечлекләрдә. Чөнки мин һәрвакыт укырга кергәннән башлап, ул вакытта да шулай бик матур традиция булды, бар иде, олимпиадалар нәтиҗәсендә укырга керү бар иде. Мин югыйсә үзем менә шушы Медели шәһәреннән рус мәктәбе тәмамлаган укучы буларак, шушы олимпиада нигезендә һәм мондагы биремнәр нәтиҗәсендә укырга кергән идем. Һәм ул вакытны ук инде менә бу сүз һәрвакыт тарала иде. Менә татар филологиясе, аның киләчәге нәрсәдә, минемчә шул кулыннан килмәгән, бер эштә кулыннан килмәгән кешенең сүзе генә була ул вакытны да. Чөнки менә без ихтияҗ турында әйтәбез. Менә бу саннар юкка гына минемчә бирелми. Әгәр дә ихтияҗ булмаган булса, әгәр дә теләк белдермәгән булсалар, бу хәтле теләк белдерүче дә булганнар булырлык дип. Мин әлбәттә монда менә чыгышны да ике яклы булуын теләр идем. Беренче ул абитуриентлар өчен, аларны да онытмаска кирәк. Бу бит иң беренче түгәрәк өстәл шуның белән дә бәйле.
Мен юкагына әйтмим, чөнки безнең Бөтен татар конгрессы программасы нигезендә без үзебезнең татарлардан, менә татар оешмалары аркылы укырга көтү программасы бар. Максатчан укырга көтү программасы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән, институтлар белән бергәлектә, алар арасында төбәкләрдән килүче менә татар җанлы, милли җанлы студентларыбыз, укучыларыбыз бар. Һәм бүгенге көндә менә сез дә бер дә курыкмыйча эш мәсьәләсе ягыннан да һәм үзегезнең киләчәгегез турында уйлаган вакытта менә бу түгәрәк өстәлдә һәрбер исемлекне алсагыз һәм башкарылган вазифаларын күрсәгез, бу рәхәтләндереп татар филологиясына укырга керергә дигән нәтиҗәдә калдырасыз, чөнки бүгенге көндә ул универсаль белгечлек. Һәм татар филологиясын һәм милли мәгарифне гомумән татар теле әдәбияты белән генә бер кашан да бәйләргә кирәк түгел. Бездә менә бер билгеле бер нотык бар, татар теле һәм әдәбияты укыту гына. Юкка гына түгел, без әгәр дә ихтияҗ турында әйткән вакытта һәрбер студентка мөмкинчелек тудырыла. Татар теле белән янәшә тагын бер өстәмә белгечлек. Мин тулысы белән бигрәк тә монда татар җәмәгатьчелеге колагына килешәм. Безнең менә бик кискен рәвештә һәм башкача инде була алмый иде ул Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан бу кадрлар мәсьәләсенә. Бөтен татар конгрессы алар белән бер рәттән бу идеяны да шулай хуплый һәм кадрлар мәсьәләсе буенча монда үзенә аерым бер түгәрәк булдырырга булыр иде. Ләкин менә бу чагыштырулар да һәм менә 90-нчы еллар 92 елда шуңа күрә милли күтәрелеш чорында Бөтен татар конгрессы барлыкка килгән иде дә. Андагы вазгыять белән дә бәйле. Һәм менә бүгенге көндә әгәр дә без шушы ихтияҗ турында әйтәбез икән, бүгенге көндә ул бар. Без моны үзебезнең төбәкләрдән килгән абитуриентлар, студентлар арасында да исәпли алабыз. Чөнки һәрбер татар конгрессына килеп керү белән мин шушы белгечлектә татар филологиясында укырга керәсем килә, чөнки безнең әле мәктәпләр сакланып килә төбәкләрдә бу педагогик кадрлар мәсьәләсе дә, татар җәмәгатьчелегендә дә үзләрен булдыручылар да. Шуңа күрә минемчә бик күп нәрсәле үзебездән дә тора. Теге фикерләшеп, зарланышып кына түгел, һәрбер якны позитив күрә дә белергә кирәк. Ләкин шул вакытта менә бу кадрлар мәсьәләсе ул бүгенге көндә кискен рәвештә куелар һәм татар конгрессы да менә шул Мәгариф һәм фән министрлыгы белән идеясе белән бергә. Инде иҗтимагый оешма вәкилләре сүз башлаган икән, Кадрия Рәисовна сезгә дә сүз бирик, Ак Калфак җәмгыятенең җитәкчесе. Кадрия Рәисовна, менә чит төбәкләрдә сез шулай ук буласыз. Менә шушы татар дип янган, һәм инде татар белгечлеген алырга теләгән кешеләр күпме? Алар сезгә бәлки ярдәм сорап килүчеләр бармы? Әле инде учичына да югары белем, диплом һәм Казанга күчү теләге генә тартамы аларны? Хәерле көн, изге Рамазан айлары белән сезне барыгызны тәбрик итәм. Һәм инде менә шушындый айларда без монда җыелып фикерләшәбез икән үзебезнең тел турында. Бу инде уңай яктан күпмедер дәрәҗәдә һәрберебездән өлеш кертеп, уңай яктан хәл ителсә ни күпмедер. Ул бөтен нәрсәдә хәл ителеп бетелерми. Минем үзем шушы бүлекне тәмамларга туры килде. Татар теле бүлеген миңа бик шат, бик теләп килдем мин монда укырга да, һәм инде монда менә карап утырам, мин безнең белән бергә без бер тулай торакта яшәгәннәр дә монда бар. Һәм активлык турында сүз китте. Мин шул шигырьләрне бар, 76-81-дә бетердек. Менә монда безнең Фираз Фахразович утыра. Ул вакытта без бу бүлекне, филология бүлегенең бөтен рус бүлеге дә, татар бүлеге дә, татар-рус та бөтенебез бергә яшидек. Ләкин иң активлары татар бүлеге иде. Чөнки соцсовет председателе утыра безнең менә, соцсовет председателе ул физкультура, спорт буенча да татар егете иде. Һәм культура бүлеге буенча да, мәсәлән, миңа эшләргә туры килде гел татарлар, чөнки анда бөтен милләт бергә яшәсә. Бу ни өчен килә? Без авыл балалары. Авыл балалары барыбер тырыш, хезмәт сөючән һәм омтылышлы. Монда да, мәсәлән, безнең татар теле бүлегенә дә шундый балалар килә дип уйлыйм мин. Һәм инде шәһәр балалары да бар. Чөнки миңа бер генә ел монда укытып китәргә туры килде, 0-25 кенә. Мин анда күрдем инде. Шәһәрдән килгән балалар, авыл балалары ничегрәк куялар, ләкин бер нәрсәне игътибар итәргә кирәк безгә. Менә без тел дибез.
Тел дибез, ләкин үзебезнең гурыф гадәтләр. Гомумән буыннан буынга килгән гурыф гадәтләр, үзебезнең йолалар, бөтенесен үзебезнең динебезне, әхлагыбызны без кайтармыйбыз икән, аның теле дә тиз генә кайтмаячак. Менә шуңа күрә без бик тә игътибарлы булырга тиеш, аны аңлатырга тиеш. Ни өчен мин моны кисәтеп әйтәм? Монда озак итеп сөйләп булмый. Әйләнә-тирәне өйрәнү фәне бар. Мин гимназияларда татар мәктәпләре дип чакыралар, ул мәктәпләрдә күп булырга туры килә очрашуда. Регионнарда да булырга туры килә, чит илләрнекендә дә һәм шул вакытта үзебезнең Татарстан Казанда да. Гимназия дигән исеме генә. Татар гимназиясе дигән. Ачуланмагыз алып әйткәнгә. Икенче гимназия бар. Чынлап та бөтен фәннәрдә татарча. Моны чынлап та без татар гимназиясе дип әйтәләр. Калганнарда йөргәндә әйтәләр. Менә ничексең? Педагоглар юк татарча укытырга диләр. Математикадан юк, географиядан юк, биологиядан юк, химиядан юк, кем укытырга тиеш? Менә мондый проблемалар бик күп безгә. Чынлап та менә әйләнә-тирәне өйрәтү фәне бар. Башлангычта керә бу. Шул менә китапны ачып карагыз әле сез. Безнең татарна түгел, русса үз милләтен саклау өчен тырыша, башка милләтләрдә без бөтенебез дә тырышабыз бүгенге көндә үз милләтен сакларга. Чөнки без шул чорда яшибез. Гасыр белән гасыр алышынган чорда һәр вакыт күтәренкелек булган, үзгәреш булган, һәр чорда шулай ул. Менә теге гасырны уйлап карагыз, анда да шул чор, сез карагыз 5нче еллар вакытларын, 8нче еллар, 7нче еллар. Һәм менә шуңа күрә безгә инде һәрберебезгә йоклап ятырга кирәкмидер дип уйлыйм. Менә шушы гимназияларда шушы фән керә, татарча укыталар аларны, татарча керә ул, татарчага әйләндерелгән. Ләкин карагыз анда, берәр татар дигән, хәтта бишегендә латышныкы куелган, урыс бишеге куелган 2нче классныкын карагыз. Безнеке бит юк. Бер кая бер нәрсә күп әйбер эшләтә алмыйсыз. Ләкин урысныкы бөтен җирдә ярылып тора. Мәсәлән, минем анагым әйтә, Кристоф дин иртәгә бәйрәм безнең ди. Инде Кристоф крещение. Нинди бәйрәм соң ул ди. Менә шулай, безгә апа шулай сөйләде. Апа шулай әйтте китапта, менә китапны чыгарып күрсәтте. Анда шаккатмалы. Менә шуңа күрә минем әйтәсем килә, укытканда ук без балаларга барбер мәктәптән ук үзебезнең йолаларыбызны, үзебезнең гурыф гадәтләребезне, хәтта үзебезнең тал бишегебез турында да вертикаль юнәлештә безнең бала селкетелергә тиеш икәнен дә аңлатып чыгарга тиешбез. Менә шуңа күрә без һәр вакыт тел. Бит бөтенесен кайтарырга кирәк. Bütün үзебезнең гурыф гадәтләрне, йолаларны кайтарырга кирәк. Менә шуңа күрә без инде акыл-факлылар Дөнья татар конгрессы куласында biz бик күп йөрибез хәзер. Мәсәлән, 3 көн 150 хатын-кыз без чит илләрдән дә җыеп, татарларны җыеп Актанышта гурыф гадәтләрне. Былтыр 3 көндә. Быел сабага китәбез. Соңгы васиятнамә язырга өйрәтү хәре. Соңгы әманәт, төп нигез, килен кайнана, төп нигезгә кайтышлар, якын гына районнар 3 елга да кайтабыз ди ата-ана янына. Чөнки без сөйләшеп торабыз диләр. Менә без икенче милләт кануннары белән яши башладык. Менә шуңа күрә безгә әйләнергә кирәк, карарга кирәк, булачак педагогларга барсын аңлатырга кирәк. Шуңа біз инде менә әкренләп үзебезнең карыннан алып 40 көнгә кадәр татар баласына без нәрсәләр бирергә тиешбез. Ни өчен чәчен алырга, чәчен алгач нигә үлчәргә, бөтенесе, монда бөтен әйбердә инде. Аннан соң киттек хәзер 40 көннән 3 яшькә кадәр. Рәхәтлектән чыгармыйбыз, менә фәнзле Хаким низамында утыра, халыкчанлык ягыннан да алабыз, дини яктан да, фәнни яктан да. 3 юнәлеш барырга тиеш. 3 юнәлешне без халык айырып алырга тиеш. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, менә чит төбәкләрдә булганда да түгел алар татар теленә Кытайдан балалар килде. Алар бит татар телен өйрәнеп китәләр. Безнең Казанда яши үзебезнең балалар татар, чөнки гаиләдә юк бу. Гаиләдәләрдә өйрәтеп, аңлатып гаиләләргә дә кертергә кирәк. Минем инде укытучыларга, чөнки модан үзебезне укытканнарга да бик тә рәхмәтле, чөнки без татар телен тәмли итеп бирә беләләр иде телне. Тәмли итеп үзебезнең гурыф гадәтләргә кертә беләләр иде. Менә шуңа күрә бергәләп, бәлки менә монда утырганнар без сөйләп кенә китеп түгел, ниндер түгәрәкләр алып барып, менә шушы үзебезнең булачак педагоглар белән. Ләкин педагог дигәч мин гомумән педагогның аерым педагогларның аерым институтын күз алдына китерәм, университетын. Ул аерым булырга тиештер дип уйлыйм. Ул проблемадыр, ул үзгәртелеп бетте хәзер. Ләкин педагог буласы кеше аерым укырга, үзләре аерым булырга тиеш. Һәм инде укып чыккан студентлардан карагыз, былтыр педагог практика 3нче ел катнашырга туры килде миңа.
Икесе генә дә педагог булып китәргә теләми. Менә бу проблема да бик зур. Педагог булып китәргә теләмәүче студентлар бик күп хәзер. Менә шуңа күрә безгә бергәләп эшләргә кирәк, ярдәм итәргә кирәк беребезгә. Менә бүгенге көндә татар теле нәрсәгә кирәк, ихтыяҗ бармы дип сөйлибез. Менә бүген безгә бер укытучы килергә тиеш иде, Елена Анисимова дигән. Ул үзе рус милләтеннән, анасы татар филологиясендә укыган, бүгенге көндә татар телен мәктәптә укыта балаларга. Ягъни менә ул бер үрнәк. Biz аны инде аерым тема буларак билгеләргә теләгән идек, ләкин килеп чыкмады. Шулай да безнең Саба сәләтле балалар мәктәп-интернаты директоры, шулай филология факультетын бетергән Ләйсән Рәхит кызы Билалова бүген. Сездә менә димәк балалар менә татар гимназиясе дигән сүз генә калды диләр. Сездә татар теленә балалар гомумән татар теллеме Сабада? Хәерлекләрен барыгызга да менә мин бик кызыксынып тыңлап утырам. Әлбәттә сүз алмакчы идем, чөнки биредә безнең студентлар утыра. Алар түгәрәк өстәл буенча карарларда әйтерләр кебек, тоталы бу факультетны бетергәч, кем мәктәпкә барды икән соң, әллә безгә дә бармы калсак ярармы дигән фикер туар кебек, шуңа күрә үзем дә сүз алырга теләгән идем, рәхмәт. Саба дигәндә, менә мин үзем Саба кызы. Саба инде ул иң саф, чиста, татар төбәге сакланып калган төбәкләрнең берсе. Һәм менә һәрбер кеше инде үзенең укырга керүе турында әйтеп китте. Мин 90-нчы елда килдем. Класстагы иң актив, иң тырыш, иң сәләтле 4 укучы, 4-бездә медалистлар идек. Безнең өчен сорау тумады, кайсы вузга керергә, кайсы факультетка дигән. Без дөртебездә шушында килдек. Һәм инде Гапади татар авылын бетергән менә мин Мингәр кызым, Гапади татар мәктәбенең дипломы, медалистлар идек инде без. Бер имтиханны 5-кә биреп, мин ул имтиханны әйдә хәтерләп, Фуат абыйга биргәнемне укырга кердек. Менә бу татар мәктәбенең, аның биргән белеменең бәясе турында сөйләй инде. Һәм инде укып бетергәч тә каядыр китү турында сүз бармады. Без ничектер үзебездә зур җаваплылык тойдык. Кире кайтып үстебезгә. Шушы үзебезнең укытучыларыбыз биргән юнәлешне халкыбызга, милләтебезгә, телебезгә хезмәт итәргә тиеш дигән әйберне алар безгә сеңдерделәр. Менә аның өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде бу теләк халкыңа хезмәт итәргә теләү, ничектер үз районыңда нәрсәдер яхшы якка үзгәртергә теләү, ул бер кайчан начарлыкка китерми. Без үзебез барыбыз да бүгенге көндә мәктәп системасында эшлибез. Менә мин үземнең хезмәттәшләрем турында әйтәм. Һәм инде чынлап та уңышлы дип әйтергә була. Бер дә куркмыйча мәктәпкә килергә кирәк. Инде балалар турында әйткәндә, менә без бүген киләчәк буыны тәрбиялибез. Менә мин тыңлап утырам, сүз әйләнә дә кайта мәктәпкә, әйләнә дә кайта. Һәм бик дөрес кайта. Чөнки фән галимнәре дә, безнең милләтебезнең киләчәге дә безнең бүгенге көндә мәктәптә. Бүгенге көндә менә бездә 166 бала укый. 4-нче ел эшлибез аерым мәктәп буларак. Һәм инде күрше районнардан, Күкмара, Балтач, Теләче районнарыннан килеп укыйлар безгә. Һәм инде менә сез әйткән сүз, без чынлап та милли тәрбияне бирәбез. Әлбәттә телләрне өйрәтәбез. Рус телендә өйрәтәбез бүгенге көндә, инглиз телендә өйрәтәбез, Кытай телендә өйрәтәбез. Минем фикерем, татар баласы татарча гына укып калырга тиеш дигән сүз түгел. Нигә безнең татар зыялылары турында онытабыз? Татар телендә башлап, халыкара киңәшмәләрдә үзенең чыгышын немец телендә, алман телендә, инглиз телендә, француз телендә дәвам иткән галимнәребез турында онытабыз. Безнең укучыларыбыз да нәкъ шундый булырга тиешле. Алар чынлап та бүгенге көндә телне беләләр. Менә безнең мәктәбебездә ел сайын фән олимпиадаларында Аллаһка шөкер урыннарыбыз булып килә, ләкин иң мөһиме безнең татар теле буенча. Без аны иң беренче план итеп куябыз. Ел сайын мәктәбебездә 10-11 укучы республика олимпиадасында безнең призлы урын алуга ирешә. Аның җиңүчеләре булуга ирешә. Бу безнең мәктәбебез татар телендә генә укытмаса да, без кайбер фәннәрне инглиз телендә укытырга тырышабыз. Татар теленә куелган хезмәт аларның белеме турында сөйли. Һәм инде менә әле генә халыкара олимпиада булды. Рус теле буенча да җиңүчеләребез бар, татар теле буенча да җиңүчеләребез бар. Димәк, ул эш бара дигән сүз. Менә бу олимпиадалар дигәннәр. Ләйсән ханым, менә матур сөйләдек, татарчалык гайбәт куелган дип. Татар филологиясына укырга киләләр малар. Киләләр бүгенге көндә Аллаһка шөкер. Нәкъ менә шушы фән җиңүчеләребезнең килә, ел сайын безнең укучыларыбыз шунда керә. Һәм инде минем тәкъдимем, менә без бүгенге көндә Мәскәү чакыра, Питер чакыра. Чынлап та Петербург шәһәренә чакыру килә. Безнең дәүләт күләмендә менә шу олимпиада җиңүчеләрен шушы вузга, шушы факультетка ниндидер өстәмә шартларда кабул итү булсын иде. Без ул укучыларыбызны юнәлтәбез.
Алар кирсеннәр иде шушында. Алар арасында бит фән галимнәре булачак шагыйрьләр, язучылар булачак аларда. Әмма мин куанып шушы түгәрәк өстәлдә утырган мәртәбәле кешеләр арасында аларны киләчәккә күрергә теләр идем. Булсыннар иде, алар кирсеннәр иде. Керәләр бу мөмкин дә алар. Шагыйрьләр дигәннән Газинур Морат, Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты. Газинур абый, филология факультетін бітірген бөтен кеше дә шагыйрь булып китә алмый, ни өчен? Әле инде менә юристлар арасында да шагыйрьләр бар. Бәлки инде бу теге талант очраклы рәвештә генә килеп кергәндә ниндидер үзенчәлекле тормыш белән барыбер шагыйрь булып киткәнме? Әллә нәрсәдер алдыгызмы? Без үзебез татар теле бүлегенә, ул саклайды безнең артта. Татар теле бүлегенә шул язучы шөгыльләнүче буларак язучы булабыз дип килдек. Язучы кирәк, укытучы булу дигән уй башта юк иде. Нигә дигәндә кайда язучы шагыйрьнең биографиясе укыйсың, алар бөтенсә шушы татар теле бүлеген танлаучылар булып чыкты. Һәм шөкер Худайга бик озак еллар дәвамында татар теле бүлеге ул безнең әдәбият институты булды. Татар халкы өчен. Нигездә 90-95% татар теле һәм әдәбияты бүлеген тамамлаган кешеләр. Да, моңа кадәр дә әлки бар иде. Татар дәүләт бу вакытта нәрсә бар иде? Бар иде мондый түгәрәкләр, махсус өйрәтәләр иде шигырь язарга йөрде булмый, аюны биргән булса да. Ул вакытта да бүтән нәрсәләр бар иде. Бүген дә шул Аллаһ шөкерне Инис Рахимуллин дигән бүген көндә инде аксакал булып битте. Әле һаман исәпле шул сәнгатькә дип әйтәләр татар бүлегендә. Аннан килеп, бию диде гомер безнең халык. Хәзердә ди башкача әлбәттә. Билмәсәм битәләр. Менә минем татар бүлегендә 10 ел гыйлем истәгән Рамил Шәңгызовичның сүзеннән башлап китәсез генә, сүзенә кыскана булыр. Ул әйтә, 20 ел башында тел проблемасы булмаган ди. Әлбәттә ул вакытта булмаган. Жанбаевлар белән сәлам булган, әмма булмаган тел проблемасы ник дигәндә мәгариф 100% татарның үз кулында булган. Шуңа күрә булмаган. Әгәр дә булай хөкүмәткә бәйле хөкүмәт химиясендәге мәктәпләр ачар иде, аңа рөхсәт бирмәгән. Ул хөкүмәте чөнки татар аракы эчми дигән. Шуңа күрә аңа мәктәп ачып булмый дигән. Сәбәп бик үстәренә дә бүген әлбәттә вазгать гелигенче Исақиның хулак язган бит беләсез инкиразын. Анда инкиразга, татарның инкиразга илтә торган бер пункт, ул да булса татар кеше ул сөйләнергә тиеш. Хулак куйган анда белгә тиеш. Менә коясыз 100 ел эчендә янып җитеп, соңгы мәгълүматлар буенча 1 миллион татар үзенең ана телен санамый, мен белмим. Bu bilir indi, sonra bilir statistika. Emin rezervasında ki, buna biz sıklanıp kavga olan Şişin halkı, şu liste içinde 100 bin kişi yoğaltkan gibi de bu. Çünkü yoğaltmalar olan, nitelik bilmiyor. Çünkü yanında Rummen 100% o üstünde yana koyular neydi? Buna bu konuşatı şimdi bu kıskakın altında da Ondan da Şişin üzerinin ona telin jügan. Bizning 1 milyon desek, o jiyden biri. Bilgisayar ete, eğer de 35% halk üzerinin telin bile turgan vekillerin yo'ldayken demek bu hukuksuz imtiyazga bana bu prosesi tutatib bo'lmaydi. Biz shunday qizil kavandaş bilen sızılgan çitten çıkıp bakarız. Bundan da Tatar filologiyasına da girmesinler mi? Kileşek bulmağa. Ondan statistika bulgaç. Nişer verirler. Statistikini belirler ki. Nişer yazsın mı? Nişerge. Nişerge.
Менә минем менә сабакташым бу тора, алдагы эмес. Безнең 99% шәригебез фақат үзебезнең халыкка хезмәт итте. Бүген дә безне көтеп торам, якмасында белән bütün егетләргә булсын, кызларга булсын, барысы да татар теле әдәбиятына багышлап үзенең гомерен. Менә санап торасың, бер икәү булай ди, издешкә аталасы дип производствоны. Бер икәү менә була. Менә бу көндә элек күбәйеп бит инде мәркәзләр. Бүген менә монда Казанда бер мәркәз калды. Алабугада эшләп килә, Шаулда бар, мөҗәфмасын белдем. Менә без кысаларабыз. Димәк, сыйфатлы белгечләр әзерләү. Менә әйтәбез, укытучылар җитми, татар теле укытучы җитми, тегене укытуга. Нишләп безнекеләр укыткан? Без математикада, татар физикада, химиядә, bütün фәннәрдә татар укыталар безне. Әллә ни булмадык, бит калмадык. Җиттеләр, аларда бит институтта укучы укыганнар. Университетта укучы укыганнар да фәннәрдән. Менә университет физикада татар укыды. Биләр кемдә укучы. Әмма янда татарча безгә татарча белем бирделәр. Шактый бер чыктык. Әгәр дә укучы укыган булса, без бер чыкмамыз. Чөнки biz университетка кадәр үз кешенең күзгә карап чыгарга күрмәгәнбез. Шуннан да менә әйләнәбез, кайтабыз мәктәпкә, чөнки мәктәптә нигез салына да. Мәктәптә 2 җилгә калды. Менә шуңа күрә сыйфатлы кадрлар әзерләү. Ул төп бурычы, менә шушы безнең бәйдәләр мәркәзебезнең. Ягъни мәсәлән, сыйфатлы дигәндә мин теге югары дәрәҗә, диде югары әзерлекле педагог укытучы түгел. Менә күрсәткечләр сон булган ки, ул сыйфатка әйләнү бик җитди. Менә шулай әйтәм бит, менә журналистлар, татар теле бүлеге гомер буе республика матбугатын журналистлар белән тәэмин итеп торган бүлек истәди. Ошо әйтә бездә. Кабайтыгыз. Bütün язучылар чыккан шуннан. Бу бик күп язучылар чыккан. Шагыйрьләр чыккан. Шуңа күрә менә бу әгәр дә язучы икән, шагыйрь икән, милләт шулай ук милләт булдан туктый, бик тиз арада. Ул бит әдәбият банк, тел банкы. Шуңа күрә ул банкны сакларга тиешбез. Күз карасы кебек. Кыскасы менә тагын менә Мәһди турында монда инде Ринат әйтте бит, ул шагыйрь искалар бар бездә. Менә шушы Мәһди курсын тыңлап үстек. Ул безгә тау китап укытты. Мәҗбүрләп түгел, безне кызыксындырып укытты ул. Bizning zamanda da bütün kurslardan kilerler, mehmanlardan, fisbaklardan, yufaklardan kilip tanırlar diyeceksin. Dersen aytganda. Bunlar okuttu. Bilen deymişkenim var, okutuşlar işiktir, edebi ezelligi şamalırak bulup şağalı beteler. Eline kitapını okup bitirmeler bunlar. Bu böyle internetten yine mağalarına, bilmeyim. Kıskası, kağıt kitap tutup okumak isteyipler mi? Bulaşak pedagogda, yazışı da Hulmen, filologiyada o'qishi. Bagaj bo'ladi, adabiy bagaj, agarda adabiy bagajni o'zi o'qimagan kishi adabiyot bo'yicha da butun fandan da tegishli bilim tarbiyali bera olmaydi deb o'ylayman. Rahmat. Шуннан да менә тормыш биргән өчен әтиәлиме, инде яшәргә өйрәткәннәре өчен остазларыма зур рәхмәт дигән булган үз вакытында Александр Македонский да менә остазларына bu vəziyyətdə bigərək də roli zor, həm çünki əgər də tatar dili şunday ikən, əgər də biz indi şunday vəziyyətdə yaşayırız ikən, mənə Qazan Federal Universitetində bugünkü gündə məktəbkə qayıtacaq alimlər, oxutuşular, onlar indi mənə sənğətə, tarixə, məhəbbət dilgə uyata bilirgə deyişlər. İndi bir yürəkdə şunday qızıqsını uyana ikən, o davam etəcək o. Нинди генә вазгыять булмасын. Менә сезгә сүз бирәсем килә, чөнки бүгенге сөйләшүдә безнең төрле өлкәләрдән катнаша бизнесменнар да бар. Хәтта инде безнең 2 сәгать вакытыбыз үтеп тә китеп бара. Рушания Миңнуллина татар телендәге экскурсиялар оештыручы гид-экскурсовод. Менә теге вазгыять дип сөйлибез. Казанга инде туристлар да күп киләдер. İhtiyaç var mı tatar ekskursiyalarına hem tatar ekskursavodlar ne derecede var? Xeyirli gün başlayırsa,
Мені әлбәттә китап чыгаручы нәшрият вәкиле буларак түгел, экскурсовод буларак чакырган дип аңланды. Һәм менә ихтыяҗ әлбәттә татар конгрессы белән килгән бик күп безнең читтә яшәүчеләр дә, Россиядә генә түгел, чит илләрдән килгән безнең барлык кешеләргә дә алар татарчаны бик белмәсәләр дә татарча алып бар, ярыймы дип шулай елый тыңлыйлар. Әлбәттә инде русчада алып барам, һәм менә русча алып барганда күбрәк бит инде рус теллеләр килә дип әйтәм. Кадрия ханымның сөйләгәненнән кичкә төзеп утырдым, дәвам итәсем килдем. Гырыф-гадәтләрне беләсезме? Хатип абый, Реза Кадировны укыткан, менә Юсуф Баласагынлы, Мөхәммәд Ярларны, Кылгалиләрне, менә 13нче гасырдан килгән үзебезнең әдәбиятны. Мең еллар буенча килгән үзебезнең язуны, Хайма Кайрәткән Атхон язуларын, Рум язуларын, Гарәп язуларын, безнең бит тарихыбыз, әдәбиятыбыз, телебез бар. Башка халыкларда кемдә бар? Һәм менә шуны сөйли. Әлбәттә инде мактан менә шуны аңлаган кеше аңлый бит инде менә бездәге бүтән гадәт-гадәтләрне, традицияны гына түгел, менә инде үзебезнең һәм аны саклаубыз турында. Әлбәттә экскурсовод булып бүтән кеше дә эшли, архитектор да эшли, тарихчы да эшли, менә минем татар белгечендә, татар филологиясе буларак минем өстенлегем менә шушы үзебезнең татар халкының тарихын, телебезнең тарихын өйрәтеп, кешеләргә әйтеп җибәрүебез. Минем өстенлегем бәлки шушындадыр. Татар филологиясында укыган кеше буларак шушыны кешеләргә җибәрүе. Аларның башларында нинди дә булса, шундый мәгълүмат калдыруым белән мин әлбәттә шат. Һәм инде шәхси сорау бирсәм буламы, сез русча да алып барасызмы? Русча һәм татарча, я. Беләсезме, мин шулкадәр шатланып торам. Мин ничек Казанга күчтем. Казанга килгәнем бар иде. Татар яшьләренә көннәренә килгәндә безгә аерым бер газельдә диләр, экскурсовод һәм ул сез булып чыктыгыз. Мин сезнең аша Казанга татар дөньясына бөтенләй башка караш ташладым. Һәм мин ул экскурсоводны эзлидем. Рәхмәт сезгә. Менә сезгә гүзәл татар кешесе буларак, әйме, менә бит урысларга дип, мин аны менә шулай үземнең экскурсияларымны бәлки Чернояров пассажигына дип түгел, биредә Фатих Кәрим яшәгән дип, рухани семинариясында Кайын Насыйри торган дип, һәм менә безнең шундый бөекләребез бар. Киләсе елга без Шәһәбетдин Мәрҗәниның 200 еллык бәйрәм итәчәкбез, юбилеен дип, аның хезмәтләрен сөйләмәйме, Лондон академиясында әгъза булып тора дип, һәм менә бөтен шушындый Габдулла Тукай әнде Пушкинны үзенә, ничек дип әйтим инде, кумир дип түгел, үзенең шундый өлкән остазы итеп тойган дип, аларны чагыштырганнан соң, аларның инде әлбәттә кеше халык дип кенә түгел, һәм берсендә күбрәк мәскәүлеләр килә инде, ничек дип әйтим инде, бик югарырак карыйлар инде, провинцияга килдек дип инде, 3 көн йөргәннән соң карап торды да, мен ойламаган идем, шуның хәтлек алдасыз дип, шунлап та шул алда бит. Мәскәүдән һәм Санкт-Петербург белән генә чагыштырырга кирәк түгел. Һәм менә алдалыгыбыз безнең архитектурада гына түгел, менә халыкның алга киткәнлеген дип әйтә ул. Менә шуңа инде тарих укытучысы иде ул, баш иям сезнең халкыгыз алдында дип, урыстан шундый сүз ишетү миңа шундый горурлык булды. Менә һәм инде менә шундый экскурсоводлар да, һәм бөтен җирдә шундый менә кайда гына эшләсәк тә шундый кешеләр булырга тиеш. Менә мәктәпкә китергә тиеш шундый укытучылар, балага шундый кызыксыну уята торган. Тагын бер тапкыр рәхмәт сезгә. Инде менә безнең артистлар монда театр вәкилләре дә күпләп килде, хәтта Тинчуриннан да килә алмаслар дип уйлаган идек, алар да килгәннәр. Татар филологиясе нәрсә бирде дигән сорауга кыскача гына җавап бирсәгез иде җегетләр. Чөнки хәзер вакытыбыз бик аз калды, сөйләшүдә озакка сузылды, теге күп сөйләшү сүзнең тәмен бетерә диләр. Шуңа күрә кыскача гына яме. Хәерле көн һәммәгезгә дә, мөхтәрәм җәмәгать. Әлегә менә Рушания ханым сөйләп китте. Ул менә экскурсовод буларак үзебезнең телебезне инде башка милләттәшләргә һәм дә инде үзебезнең милләткә дә җиткерә алып бара, уларны яктырта һәм дә инде уларның белән горурлана яши. Мин шуны әйтәсем килә. Мәктәпне бетергәндә алдымда 2 юл бар иде. Берсе артист булу һәм дә инде татар теле әдәбияты укытучысы булу. Мин инде теләгем көчлерәк булгандыр, театр училищесына кердем һәм дә инде шуннан соң читтән торып татфакны тәмамладым.
Әйтергә кирәк, татпакны бетергән укучылар барысы да инде алар татар теле һәм әдәбияты укытучысы гына була дигән сүз түгел дип әйтеп бетәйме. Әмма ләкин менә мин үземне укытучы дип хис итәм. Мин театр артисты, театрда эшләмәйме? Һәм дә инде үземнең менә шушы сәнгать юлы белән, театр сәнгате юлы белән, шушы сәхнә юлы белән менә спектакльләр аша балаларны тәрбиялим, аларны татар теле дәресләренә өйрәтәм дип уйлыйм үземчә. Миңа шуның өчен кирәк иде татпак. Мин шәхес буласым киләдер иде. Билгеле, күренекле шәхес буласым да килде. Шуңа күрә инде мин бик рәхмәтлемен әлеге вузга эләгүемә, биредә укуыма һәм дә остазларыма чиксез бик зур рәхмәт. Аллага шөкер, менә шундый зур мәртәбәле кешеләр арасында утыру әлбәттә чиксез горурлык, һәммәбезгә дә бик зур рәхмәт. Фәнил, менә сине туйлар алып бара дип беләбез инде, шоу-бизнеста син. Татар телле туйлар күпме, әллә инде русчага күчәргә туры киләме? Исәнмесез, беренчедән чакыруыгызга бик зур рәхмәт, чөнки ике факультет кушылганнан соң бераз аралар өзелеп киткән иде. Кайда булса барасы килә бит барыбер. Укытучыларны күрәсе килә. Шуңа күрә монда чакыргач, аралар яңадан якынайып китер дип уйлыйм. Утырганга да бик кызык, бөтен кеше сүзне үлчәп сөйли, ялгышына рус сүзе кыстырып җибәрмим дип борчыла күпләр. Теге сөйләгән вакытта беразны, ярар, нәрсә әйтәсең һәм туйларда татарча монда бит инде бөтенебез сөйлибез, нәрсә эшләргә кирәк, татар теле югалмасын өчен дип, мин уйлауча монда һәр кеше үзеннән башларга тиештер дип уйлыйм инде. Менә мин, мәсәлән, татар филологиясе факультетын биргән кеше буларак, барыбер үземнең милләтем каршында бераз гына җаваплылык тоям. Минем янәшәмдә булган кешеләр, мине тыңлаган кешеләр, мине ишеткән кешеләр, алар минем авыздан дөрес татарча сөйләшү ишетергә тиеш. Һәрвакытта туйларда да килеп әйтәләр, мин сорыйм бит, ни өчен сез мине туй алып барырга чакырдыгыз? Сез шундый матур итеп татарча сөйләшәсез, шуңа күрә без сезне чакырдык дип әйтүчеләр бар. Аннан соң сорыйлар, сез нәрсәдән аерыласыз бүтән алып баручылардан? Бит кемдер бит инде сикерә, кемдер җырлый, кемдер бии, кемдер әллә нәрсә күрсәтә. Мин татарча әйтә сөйләшәм. Шуңа күрә бәгырча алар менә безгә дигән татарча сөйләшәсез дип. Татар туйларында нәгъ мин уйлауча татар филологиясын һәм педагогика белеме алган теләсә кем ул алып баручы булып эшли ала, чөнки туйларда анда педагогика законнары кулланыла күп очракта. Чөнки кешенең игътибарын җәлеп итү, аны күп вакытта җибәреп тору, аннан соң педагогик законнарына буйсына инде. Кызганычка каршы соңгы вакытта күбрәк ике телдә алып барырга сорыйлар, чөнки күбәя катнашучылар түгел, татарлар татарча аңламый торган. Бер вакыт мин хәтта үземнең заказымнан да кулак каптым, кияү татарча аңламый дия. Мин аңа әйтәм, ул маңкыртмы әллә? Маңкырт бит инде ул гадәти сүз, кәләш аны сүгенү сүз дип кабул итте, шуңа күрә алар мине туйларына чакырмадылар. Миңа ул менә ул дигән исеме Зөфәр, Шипчиса татар исеме, ул татарча аңламый. Маңкырт дигән сөйләтәсең, бүтән сүз аңа табып булмый. Менә шуңа күрә кызганыч, ләкин мин әйтсәләр дә 50% алып барырга кирәк дип, мин барыбер күбрәк татарча сөйләргә тырышам. Менә шул. Фикерләр бик күп, мин аны бөтенсен дә әйтеп туктап торам, шуңа күрә рәхмәт тыңлавыгызга. Мин мөмкин булса, хәерле көн. Мин ифтар алдым инде, мөмкин булса. Хәерле көн башкачыларга, барча шушында җыелганнарга барыгызга да хәерле кич дип әйтсәң дә була инде, кич җитә. Мин менә фамилиям шуңа дөрес әйтәм, күп вакытта менә туйларга, мәҗлесләргә килгәндә biz инде бер тирәдәрәк алар алып баручы булсалар, без җырларга барабыз, я башка милләтебезнең уен коралларында уйнарга. Һәм менә шул вакытта фәнилдә ялдарга бирмәс. 100 татар арасында бер урыс утыра икән, шуңа обязательно әйтәчәкләр, әйдә русча сөйләшергә безнең белән, русча аңлатыгыз әле бу кешегә. Ә менә 100 урыс арасында без килеп ләгәбез икән, бер бәйрәмдә бер татар гына утырабыз икән, берәүләр татарча әйтми безнең шул урыс алып баручысы булса да, ул бит татарча әйтми бер сүздә. Исәнмесез дип әйтми, я саулыгыз дип әйтми хәтта. Шуның өчен ләгәс килә, әлеге менә шушы мин кичнәдән инде шушы татар милләт уен коралларында уйнарга бик теләгем булды һәм Фәнис әйтмешли, шушы эстрадага
татар эстрадасындагы барча җырчыларның бар һәрвакытта дискаларын, кассеталарын, шушы аларның язмаларын телевидениедән һәрвакытта карап һәм шушы музыка училищесына укырга кирдем. Шуннан шушы теләгем белән шушы музыка Казан музыка училищесен тәмамлаганнан соң шушы филологиягә, татар теле әдәбияты филологиясенә кергәч, факультетына кергәч, мин инде ни өчен теге укытучы булырмын дип түгел, менә әзме күпме шушы үземнең телемне шомартырга, шушы өлкәдә җырлар белән дә без бит менә үзебезнең җырларыбыз белән, үзебезнең шу уен коралларында уйнау белән башка региондагы милләттәшләребезгә әзме күпме дәрес бирәбез. Алар безнең яңа җырларны шунда баргач өйрәнәләр. Алар өйрәнәләр, безнең көйләрне өйрәнәләр. Алар һәрвакыт әйтәләр, менә теге элеккеге җырларны да сырлар, әлбәттә инде. Һәм менә шушы яңа җырларны да сырлар. Ничектер без бит инде аларга яңалык алып киләбез дигән сүз. Әгәр дә без ул регионнарга барып җырламасак, без аларга сөйләмәсәк, алар аны белмәс иде. Алар аны телевидениедә генә бер тапкыр җырлаганнан соң ишетеп кенә калдырмаслар иде, теге исләрендә дип әйтим. Шуңа күрә татар телен галимнәр дә, укытучылар да, башкалар да бер рәттән әзме күпме без дә өлеш кертәбез дип әйтәсе килә. Илназ, әле бу дискуссияны Инстаграмга әйтегезме? Бер генә. Илназ, пожалуйста, прямей ярыймы? Монда бит абитуриентлар күбрәк утыралар, име бит? Безнең максат татар филологиясенә укырга килүне пропагандалау дип әйтик, име бит? Ашык булмаса да. Ашык булмаса да. Миннән сорыйлар иде, укыган вакытта дуслар, ничә син тапкакка кирдең? Ул сиңа нәрсә бирәчәк? Мин вакытлардан шаярдым, әйтәм, читер шундый көн, бергә әйтәм, татарча яза укый белмәячәксез. Шул вакытта мин әйтәм, бизнес ясап җибәрәчәкмен. Сезнең татарча укырга, язарга өйрәтеп акча эшләячәкмен. Күрәсең, андый көннәр килеп җитәргә дә ярап калмады. Чөнки Инстаграмнарына, интернетка ачып карыйсың, анда комментарийлар татарча язылган, аларны күрсәң инде берәр менә теш сызлый башлый инде. Шуңа күрә мин шул хәзер бит яшьләр күбрәк Инстаграмда утыралар. Алар хәтта укытучыларны мәктәптә тыңламыйлар. Алар Инстаграмда кирип карыйлар материалларны. Шуңа күрә хыял бар, мәйдан каналы кысаларында һәм үзенең социаль читтәр кысаларында кыскача гына теге берәр минутлык кына татар телен дөрес язарга өйрәтә торган курслар шикелле башлап җибәрергә. Иң беренче ни белән, хәтта иң беренче тема булачак таныш билгеләр, икенче тема булачак эндәш сүзләрнең җөмләдә дөрес таныш билгеләр белән әйләндереп алуы. Менә ике тема бар инде, алга таба мин тәкъдим итәм, шундый хыял бар сезләргә. Менә мин Илназдан да Инстаграмга илдегезме әле бу дискуссияны дип сорамакчы идем. Инстаграм галендеме? Мин әллә Инстаграмчы түгел, конечно. Но бүген әлдә. Чөнки Рөстәм Исхакый татарның үсеш стратегиясе дигән сөйләшү булган иде, беренче сөйләшү. Ул әйтә, менә ни өчен чакырмыйсыз Элвин Грейны яисә башка кешене? Менә ди Инстаграмга әллә инде татар теленә игътибар, татарлыкка игътибар булачак дигән иде. Мин менә шул сүз белән кушылам. Действительно, Элвин Грейга туры килгәндә дә мин инде аны теге как үзебезнең эстрада коллега буларак аның эшен мактап әйтәсем килә. Менә чит регионнарда татар телен белмәгән балалар бар бит, бик күп. Мәсәлән, алар әзме күп инде теге идея бәлкем сөйләм белән яшәтә торганнардыр, аеруча менә әдәбият, ни җырларга, сәнгатькә игътибарлары юк. Һәм менә мин Элвин Грейның җырларын тыңлаган балаларның белән урыс балалары татарча шул ук уфтанманы, шул ук менә аның яңа элегрәк теге хит булган җырларын балалар, яшьләр татарча җырларга һәм татарча сөйләшергә әзме күпме татарча җырларын беләләр. Шул Элвин Грейның аның бу өлкәдә эше зур дип әйтәләр. Демәк, юллар төрле була ала. Татарны бетермәсә дә. Әйе. Менә Нурания Җамали татар киносы аша татарлыкка тәрәдер. Безгә бирәсез сүз, ато безгә намазга барырга кирәк. Гафу үтенәм мин. Һаман шул китмәкче булам. Берсе кушыла да китә, кушыла да китә. Бер бетергәннәр бит. Әйтеп булмый бер нәрсә дә. Рәхмәт. Намаз вакыты бездә беләсез бик строгий әйбер, бик җитди әйбер. Шуңа күрә гафу үтенәм, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәрбер эшебезне бисмилла дип башларга кирәк. Ул борынгы татар бабаларыбыз һәр вакытта да бисмиллаһы белән башлаган, әлхәмдүлиллаһы белән бетергән. Шуңа күрә һәрбер эшебезне бисмилла белән башласак, мондый конференцияларда, мондый мәҗлесләрдә бик бәрәкәтле булыр иншаллах. Мин монда килгәндә бер әйбер генә әйтәм, Әтиапа качып китте. Ул бик яхшы белә, ул безнең декан иде ул вакытта, читтән торып уку бүлегенең. Һәм мин татарча бик яхшы белмидер идем. Ташкентта кайткан җегет, Сабада укыдым берничә ел гына, килдем, монда Казанда яшәдем. Ләйсан апа белә. Татарчаны бик яхшы белмидер идем. Теге кергән вакытта да бик авырлык белән кирдем, ләкин минем максатым иде әзрәк булса да татар телен өйрәнергә дип.
Татар телен өйрәнүнең төп сәбәбе әзрәк дини китаплар укырга өйрәнергә дип. Dini kitaplarını okup, azrak tege özümüzün Tatar dini galimlerimizin kitaplarını Şihab Mercani, şuluk ul edip de, şuluk şulayık ul aytırga kerek dini galim de, Rıza Fakhriddin de şulayık, hem Sufişlik edebiyatı, Orta Asır edebiyatı, hem alar bütünüsü de benim için bir kızıklı buldu. Hem bana bugün günde özünün dini işinde, o bir yerden ite, Tataristan dini nazaratında xizmat etamiz. Niyaz Hazrat bilan birgalab da'vat bo'ligida ishlaymiz. Da'vat bo'ligida ul chaqiruv bo'ligi dinga, mana shu millatni o'stiruv masalasida da biz söylashamiz. Sugaraksallar o'tkara Niyaz Hazrat o'zi bir ko'p olimlarni chaqirib, Alloh taolaning rahmati bo'lsin, barig'izga da shunda chaqirganimiz uchun mana ko'rasizdir, balki tatar tilida сөйләшү komillashgan deb umidlanan. Hamda mana bunda o'tirgan o'qituvchilar shoqqatib turalardır, subhanalloh deb. Söylashadi ekan bu deb. Yani rahmat olsun, sizning xizmatingiz bek zo'r. Albatta men shundan da og'ir edi o'qirga, lekin alhamdulillah bugungi kunda shunday darajaga yetuvim sizning yardamingiz, sizning tirishligingiz ham kelajakda nasib bo'lsa, biz hatto mana o'qituvchilar bilan o'qigan vaqtda da bahslashaylik ular bilan. Qayber meseleler boyunca lakin mana baribir bu bahasga qaramasdan Tatar tilini öğrendim, söylasham, bag'azlarni söyleyib, bilav shapa chaqirib tura, Allohga shukr ayna. Ondan so'ng mana hatto gaishliklar to'xtatganda da dokumenты, пожалуйста, deganda tatarcha javob berishga tirisham. Tatarcha, uyda da bolalar bilan tatarcha söylasham, mana gil o'zimga shunday bir ne qo'ydim, maqsad qo'ydim, tatarchagina söylashirga. Bolalar bilan da, xotin bilan da, xalq bilan da, tramvayda da, mashinada da, qayerdan da, gaishlik bilan da, butun bilan tatarcha söylashirga. Mana shunday maqsad qo'ygandan so'ng mana tilim komillasha boshladi. Mana sizning da mana bunda aytga kerak ulushingiz kirgan, Allohning rahmati yog'sin. Ishingizda o'ngishlar, Alloh taolo rahmatidan tashlamasin. Ramazon oyi muborak bo'lsin. Rahmat. Тоже шартта o'qidim bu oy. Menda gaishlar tatarcha desam 6 yil o'qidim. Shitdan turib, ammo shitdan turib bo'lsa da baribir kitob o'qimisha bit ekzamen berib qo'ydim da. O'qirga to'g'ri keldi. Ilyas bizning do'stimiz, bizning bilan ishlaydi, davom etadi. Xayrli kun, yangilamoqat assalomu alaykum. Ko'rasiz, mana bugungi bizning uchrashuv nechikdir Qozon Federal Universiteti bilan Qozon Federal Universitetini birlashtirish shekilli bugun, chunki qachondir o'shni qo'ygan vaqtda men endi o'shni bitirdim. Biz KGO'ning tadqiqoti bilan Petning tadqiqotini yorishtira turgan edilar bizning vaqtda. Festivallar bo'lgan vaqtda, yarışlar bo'lgan vaqtda mana biz bugun inazda o'tiramiz, KGO'ga qo'shib o'tiramiz shekilli. Sho'ybek, keyin suyunib aytasim kelar, biz ayrim bo'lsak da bizning jonlar bir edi. Bizning jonlar bilan nechikdir tatar tili uchun, adabiyat uchun har vaqtda yonib kelib ham mana shu o'qigan vaqtda Temirg'ali Hazrat aytib ketdi, diniy bilimni de, diniy shu ruhiy qiymatlarni de men tatar tili adabiyat bo'ligida oldim. Chunki o'qituvchilar orasida namoz o'qituvchilarimiz bor edi, yaxshi yoqdan o'rgata turganlar, söylay turganlar edi. Ham mana Mizgil yoshlar teatrining bek aktiv ravishda ishlashi hozirda ko'rib turasiz. Bizni birga yig'ib, shunday komillashtirga, turmushda yo'qolib qolmasda, men o'zim tatar tili o'qituvchisi tugul, ammo tatar tilida fakultetini bitirgach, bu өлкәне aktiv qo'llanib ishlayman, Allohga shukr. Shunga ko'ra chin ko'ngildan rahmat aytasim keladi butun o'qituvchilarimizga, ustozlarimizga. Biz yoshlar, yigitlar olib turamamiz, qizlar ko'p bunda o'qib bo'lmasdi deb fakultetda, ammo yoshlarga, yigitlarga har vaqtda o'rin topilar. O'qib bitirgachda mana ko'pgina yigitlar biz maktab direktorlari bo'lib ishlaydi, ko'pisi o'zlarining o'rinlarini topdi. Shunga ko'ra da men suyunib, shodlanib, quvonib aytam, yarı-yarı tatar tili adabiyot fakultetida o'qiganman. Bu fakultetda o'qigan kishilar ya mulla bo'ladi deb aytilardi, ya abustay bo'ladi, ya artist bo'ladi dedilar. Bizdan bo'ldi mulla, Ramil abidan bo'ldi artist. Va'z siylagan vaqtda baribir artistga bo'lishiga to'g'ri keladi masalan. Bütün masjidlarda da ship tatar tilida siylashamiz, bir mingda rus so'zi qatishtirmaymiz.
Гомумән бүгенге көндә дини, рухани галимнәр, муллалар, хәзрәтләр, абыстайлар татар телен үстерүдә зур гына өлеш кертәләр. Хәтта аңладык, инде сөйләшүне тамамларга да вакыт җитәдер. Нурания апа, шойда берничә сүз әйтсәгез иде, менә бу татар киносы. Татар киносы турында әйтәсем килмәй әле. Шушы факультет турында әйтмәкче булам. Татар киносы аша сезгә керәбез. Сезне тәкъдим итәбез. Безнең бик танылган бер журналист бар иде, Булычев Владимир Михайлович дигән. Аны өлкән буын кешеләре беләдер. Ул менә мин телевидениегә килгәч булай дигән, менә синең белеме на телевидение өчен. Беренчедән минем театраль белем бар. Аннан соң менә бу татфаклар, әйме. Театраль белем мин алып баручы буларак миңа бик ярдәм итте. Әгәр дә мин бу татфакны бетермәсәм, мин мөхәррир булып эшли алмас идем. Мин анда мөхәррир булып урнашкан идем, режиссерга кадәр дип әйтмәкче булам. Шуңа күрә менә күрәсезме, ике белем дә бер-берсен камилләштерә дип әйтергә телим инде. Аннарысын артык зур сүзмичә сүзне инде шуннан да озакка китте. Менә Миләүшә дә әйтте, тел буенча сөйләштек бит инде. Хатип Юсупов әйтте, шәкеләштермәгез журфак белән татфакны дип. Менә мин 30 елга якын телевидениедә эшлим һәм минем журфакны бетергән коллегаларым да бар, татар теле факультетын бетергән коллегаларым да бар. Мин аларны чагыштырырга да кирәкми монда. Шәкеләштермим, мин татфакның үзенең үз юлы бар һәм алар шуннан да журфакка караганда күпкә көчле тел мәсьәләсе буенча да, әдәбият белеме буенча да күпкә көчле. Чөнки шуннан да монда көчле укытучылар безне бигрәк тә укыткан укытучылар бик көчле иде. Мин хәзергеләрен бик белмим. Безне укыткан укытучылар мин шу өлкән микәнни безне укыткан укытучылардан менә Хатип Юсупов рәхмәт аңа бик зур безне бик яхшы укыттылар. Марсель Бакиров кына калды бугай инде безне укыткан укытучылардан калганнары исән сау укытмый бит инде, әйме. Шуңа күрә татфак менә телевидение эчендә, дөрес әйтте, нәшриятләр эчендә, радио эчендә татфак белеме белән кечерәк укучылар, студентлар килә. Аннан соң менә без алда да сөйләшеп киткәнек тәкъдимнәр буенча. Тел мәсьәләсенә караган тәкъдимнәрем булай. Монда бит инде төрле районнардан, төрле төбәкләрдән килә. Монда бит инде шулай үзебезнең нишәрләребез дә бар ине, башка төрле сөйләшүчеләребез дә бар. Әдәби телне өйрәтү. Менә алар монда 5 ел дәвамында укып чыкса да, аларның диалектлары шул килеш кала бит. Менә моны чистарту эшендә эшләргә кирәк. Чөнки мәктәпкә әдәби укытучы килә, ул бит үзенең телендә сөйләшә. Теге бер мәзәк бар бит әле. Бер чиста татар авылына мишәр татар теле укытучысы килгәндә, бөтен балалар мишәрчә бер айдан соң сөйләшә башлаган дигән шикеллеме. Шуңа күрә барыбер телевидение, радио эчендә бу кирәк. Мәктәпләр эчендә әдәби телне өйрәтү һәм шуның буенча ниндидер фәннәр укытылырга тиеш. Тагын икенче бер тәкъдимем, ул менә сезнең театрыгыз бар бит инде, Мизгел театры. Театр аша бала күңеленә киреп була, телне дә өйрәтеп була. Беренчедән алар драматургияне өйрәнәләр, икенчедән телне өйрәнәләр, китап укый дигән сүз, пьеса сөйли дигән сүз. Менә икенче гимназия турында сүз барды. Мин икенче гимназиядә театр студиясе алып барам балалар белән. Без анда театраль фестиваль үткәрәбез. Инде 4 ел үткәрдек. Мин алда берсә 5-нчесен үткәргә җыенабыз. Юбилейбез була. Килерсез, барыгыз да карарсыз. Һәрбер сыйныф куя 15 минутлык үзек. Төрле пьеса алына инде, үзләре укытучылар куя. Ни өчен мин моны әйтәм? Әгәр дә сезнең Мизгел театр бар икән, менә укытучыларны инде теге режиссер булырлык дәрәҗәдә булмаса да, күпмедер балалар белән спектакльләр куерлык белем биреп чыгарсагыз, менә тагын бер фән арта дип әйтмәкче булам инде. Чөнки укытучы өчен бу бик кирәк, бик мөһим. Чөнки театр аша бала күңеленә үтеп киреп була. Менә минем шундый тәкъдимнәрем бар. Инде бүгенге сөйләшүгә йомгакларда ясарга кирәктер. Фәнзилә ханым, менә миңа еш кына әйтәләр, филология үле фән, ни өчен син анда укыдың, нәрсә бирде дип. Димәк, бүген без карыйбыз, филология үле фән дә түгел, һәм кирәкле булып чыга. Без идеаллаштырмадыкмы үзебезнең белгечлекне?
Birden инде утыра торгач кай вакытта ветерандар очрашуында кебек тә булып киткән иде. Һәрберебез үзебезнең чорны, әлбәттә, яшьлек нинди генә булса да матур. Мин инде филология үлә торган фән дигән җөмләне ишеткәнем дә юк. Ишетергә дә насыйп булмасын дип исәплим, чөнки ул фән буларак, укытыла торган предмет буларак дөньяви дип әйтгәндә даирәдә беренче ишкан предметларның берсе, без инде гомер заманнарыннан ук беләбез. Анда инде филология булган, һәм аның белән бергә параллель ораторлык сәнгатендә укытканнар, шуңа күрә үле дип әйтеп булмый, беркадәр йомгак формасында әйтергәдер инде күрәсең. Бердән, гомумән, әгәр дә без тел дип әйтәбез икән, без аны филология өлкәсенә кайтарып калдыра алмыйбыз. Әгәр дә без телнең яшәешен телибез икән, ул телдә сөйләм ситуациясының бүгенге көндә форматлары искиткеч шиксез. Ул Фәнил Ваккасовның даирәсе, ул артистлар даирәсе, ул дини мөхит, ул әдәбият һәм телне укыту процессы, белем бирү процессы, шул ук вакытта белем бирү процессы дип әйтәбез икән, ул башка фәннәрендә татар телендә бирү процессы, ул вакытлы матбугатта, һәм ул шул ук вакытта халыкның үзенең көндәлек яшәешендә мөмкинлеге булган дип үзенең теге коммуникатив дип әйтгән филологик термин белән кулланса, гомумән телнең тоту, телнең яшәү ситуациясе, ул коммуникатив ситуацияны һәр вакыт саклау һәм шул турыда кайгырту. Ул аралашу ситуациясе әйткәнебезчә, ул искиткеч күп даирәләрдә. Менә шушы аралашуның сафлыгын, телнең чисталыгын, ул әлбәттә бүгенге көндә аның эталоны дип әйтгәндә, ул безнең менә шушы татар филологиясы факультеты, бүгенге көндә инде югары белем бирү мәктәбе, Габдулла Тукай исемендәге, без менә кыйммәтле яссылыкларны менә шулай тегенендер бер төрле надстройка һәм базис форматында карыйбыз икән, без менә шулай дип карыйбыз. Бүгенге көндә әйтик, татар филологиясы факультетының бүгенге көндә аның урыны, ул менә шушы чисталыкны саклап калу һәм чисталыкка игътибар итү, һәм ул чисталыкны тотып торучы билгеле бер шәхесләр тәрбияләү. Белгечләр генә дип әйтмим, шәхес тәрбияләү. Ул, әгәр дә менә без бүген Әхмәт Шәгърәвилнең сөйләмендә бер кадәр урыс сүзләре карыйбыз икән, ул барыбер безнең татар даирәсендә коммуникатив менә шушы аралашуның ситуациясын тотып тора торган бер күрсәткечебез, һәм ул шушы ситуацияның бер әйбәт кенә дип әйтгәндә Винсида. Һәм ул аны үзенең барбыр телеме татар даирәсендә ул аны тотарга тиеш була. Руска мөнәсәбәтле дип әйтгәндә, рус теленә мөнәсәбәтле. Без Россия Федерациясе ситуациясында без аны һәрберебез беләбез. Без билгеле бер кысаларга утыртылган. Һәм инде шуңа мөнәсәбәтле монысы инде безнең әлегә баягы шушы җөмләнең дәвамы буларак, тел әдәбият дип әйтгән татар теле һәм әдәбияты филологиясына мөнәсәбәтле әлегә факультет турында, аның перспективасы турында сөйлибез икән. Россия Федерациясында бары тик 3 кенә дәүләт, 3 кенә субъектта, 4-нчесе булып, менә 26 майда 34-нче закон, Татарстан дәүләтенең законының указ, президентның указы нигезендә кабул ителде. Ул матди булмаган мирасны, Татарстан Республикасының матди булмаган мирасын саклау законы. Менә шушы саклау, матди булмаган мираслар турындагы закон. Саклау дигән сүздән без мәҗбүри киттек. Һәм әлеге законның иң төп дип әйтгәндә эшчәнлегенең вәкаләтләренең берсе ул телне саклау. Менә шушы закон кысасында да монсы инде коллегаларга һәм шул вакытта безнең укыткан укытучыларга, минем бергә эшләгән укытучыларыма дип әйтик, бер теләк форматында гына төгәл исем килә җөмләмдә, безгә матди булмаган мирасны өйрәнү, аны саклау, актуальләштерүгә мөнәсәбәтле белгечләр әзерләү ситуациясе инде булдырылды. Шушыңа мөнәсәбәтле бу өлкәдә дә эшчәнлекне алып барып, үзебезнең компетенцияларга белем бирү процессында дип әйтик инде, теге эш планнарын кабул иткән вакытта сез ул процессны бер кадәр белү сәбәпле компетенцияларга бәйле менә бу өлкәдә дә белгечләр әзерләсәгез, филологлар, татар телен белгән филологлар, татар теле генә түгел, мәсәлән, минем өчен Нурания Җамалиның әдәби телдә генә сөйләшергә өйрәнергә тиешләр дигән җөмләсенә бергә әле шуның янында без сөйләшләребезне дә саклау, ул шулай ук безнең филология факультетының үзенчәлеге, ул диалектологлар әзерләү, тел белгечләр әзерләү, сөйләшләребезне шулай ук матди мирас, мәдәни мирас икәнлеген, матди булмаган мәдәни мирас икәнлеген без аны шулай ук таныйбыз. Менә бу өлкәдә без инде өметләнеп торабыз. 1 январдан 2018 елда әлеге закон гамәлгә керәчәк. Бүгенге көндә федераль стандартларда, югары белем бирү федераль стандартларында 2 белгечлектә 16-17 уку елларына инде кертелде. Ул режиссура һәм этномузыкология консерватория өчен.
компетенцияларга, икесinde де компетенциялар, умение работать, развивать материально-культурное наследие дип барыла ул. Менә бу юнәлештә региональ компоненттар, мин мәсәлән безнең факультетыбызда бу юнәлештә дә эшне алып бару мөмкинлеге бар һәм ул чиксез зур. Һәм инде без аны Татарстан Республикасы кысаларында, үзебезнең дип әйтгәндә квоталар кысаларында бәлки бюджет урыннарын арттыру белән юнәлешкә мөнәсәбәтле. Ул шулай ук безнең факультетның киләчәгенә ниндидер тагын бу өлкәдә дә белгечләр кирәк. Телне камил белгән, тел белән генә түгел, телнең төшенчәләр, терминология дип әйтгәндә аспектларын төгәл белгән һәм шул ук вакытта сөйләшләрне белгән, диалектларны сөйләшләрдән торган диалектларны белгән. Менә мондый белгечләр әлбәттә бар кирәк. Әлбәттә инде без татпаклар, әлбәттә безнең эшли теге искиткеч рухлы. Бүген инде теге сабакташлар очрашу кебек тә булды, студентлар белән очрашу кебек тә булды. Бу шул икән, бу мондый икән дип тә карап утырдык. Ләкин ничек кенә булмасын, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Инде шулай да менә абитуриентларга бу елгы менә йомгаклар алдыннан Рамил Хәмитович әйтеп китегез, ничә балл булачак, нинди әзерлек белән һәм нинди киңәшләрегез, соңгы киңәшләрегез? Мен инде бая әйтә башлагайным бу турда. Без быел татаристика һәм түркология югары мәктәбенә көндезге бүлеккә 3 юнәлешкә кабул итәбез һәм читтән тору уку бүлегенә 1 юнәлешкә кабул итәбез. Читтән тору уку бүлегенә татар теле педагогик белән бер татар теле һәм әдәбияты укытучыларына безнең анда 20 бюджет урыны бар. Мин бу турда бая әйтмәгән идем. Көндезге бүлеккә филология, татар теле һәм әдәбияты бүлегенә юнәлешенә кабул итәбез. Һәм анда өстәмә белгечлек итеп тәрҗемә, инглиз телен тирәнләндерү һәм тәрҗемә юнәлеше, анда безнең 15 бюджет урыны һәм педагогик белем бирү, анда татар теле әдәбияты, инглиз теле һәм татар теле әдәбияты һәм кытай теле дигән юнәлешләргә алачакбыз быел кабул итсәкбез, анда 20 бюджет урыны. Шуннан тыш яңадан без берничә юнәлешкә алачакбыз магистратурага. Бу түркология, читтән торып монда 12 бюджет урыны бар безнең. Алга таба мәдәният багланышлар һәм төрки телләр дигән магистрлык программасына көндезге бүлеккә алабыз. Анда 10 урын бар һәм татар теле һәм әдәбияты, яңа технологиялар һәм укытуда яңа технологиялар дигән юнәлешкә, бу педагогик белем бирү юнәлеше магистратурада, анда шулай ук безнең 10 бюджет урыны бар. Монда инде балалар турында әйтеп булмый, ул төрлечә булырга мөмкин, ләкин башка елларны безнең бу юнәлешкә кергән уртача балл бер экзаменнан 1.75 тирәсе якынча. Бу бакалавриатта 85-90 тирәсе бу магистратурада. Безнең уртача баллар югары, Аллага шөкер. Конкурста шулай ук безнең башка конкурста шулай ук киңсезләргә бар, ләкин урыннар әзерләү конкурс үсеп китергән, ләкин ул бер вакытта да, элекке елларда да 3тән ким булмады. Узган ел конкурста да тарап булды, бер урынга 6 кеше. Быел әле шулай ук буны сезгә әйтә алмыйбыз, ләкин без һәр ай сайын ачык ишекләр көне үткәреп килдек. Октябрь айыннан башлап һәм шул ачык ишекләр көненә килгән балалардан беләбез. Бүгенге көндә татаристика һәм түркология бүлегенең югары мәктәбенең магистратурасына да, бакалавриатка да, көндезге бүлеккә дә, читтән торып уку бүлегенә дә укырга керүчеләр күп. Бу бик шатлыклы фактор. Бүгенге тема безнең филология ихтыяҗ һәм мөмкинлекләр дип атала иде. Инде күрдек, бу сорауларга җавап бирелде кебек, шуннан да ихтыяҗ ул эшкә урнашу белән бәйле. Инде менә нинди эшләр һәм нинди профессиялар алырга әле анда монда бөтен кешедә юк, бөтен профессияларда билгеләнмәгәндә. Шуңа күрә тәкъдимнәр инде язылыр, инде абитуриентларга шуннан да килегез, матур, истәлекле һәм ниндидер мәгънәле киләчәк һәм инде шушы һәрбер дөньяны аңлау рәвешен, кабул итү рәвешен аңлау өчен дә бу белемнәр кирәктер. Әлбәттә, дөнья вазгыять хәзер катлаулы, ләкин шулай да менә яшәү күңелле бит. Рәхмәт барыгызга да килүегез өчен. Сау булыгыз.